Тотынып утырыгыз. Башлыйбыз! Килдем әле сезне дусларга, үз итеп якын итеп. Гизик бергә җыр дөньясын, йөрәкне якын итеп. Илһам бирә очрашулар, күзгә күз карашулар. Мин җырлармын, сез тыңларсыз, йөрәккә дәвасы бар. Илһам бирә очрашулар, күзгә күз карашулар. Мин җырлармын, сез тыңларсыз, йөрәккә дәвасы бар. Янсын йөрәк, яусын шатлык, кояшлы яңгыр төсле. Алтын көмеш белән түгел, халык җыр белән көчле. Илһам бирә очрашулар, күзгә күз карашулар. Мин җырлармын, сез тыңларсыз, йөрәккә дәвасы бар. Хәерле кич, Казан! Сезнең өчен җырлар җырлыйм, миннән бүләк шул булсын. Йөргән юллар читкә түгел, сезгә илткән юл булсын. Илһам бирә очрашулар, күзгә күз карашулар. Мин җырлармын, сез тыңларсыз, йөрәккә дәвасы бар. Илһам бирә очрашулар, күзгә күз карашулар. Мин җырлармын, сез тыңларсыз, йөрәккә дәвасы бар. Мин җырлармын, сез тыңларсыз, йөрәккә дәвасы бар. Йөрәккә дәвасы бар. Рифат Зарипов! Бик зур рәхмәт! Алланың рәхмәтләре булсын. Хәерле кич, исәннәрмесез, хөрмәтле казанлылар, казансызлар, абыйлар, апалар, энеләр, сеңелләр, туганнар, дуслар дип исәнләшик әле. Салават Зәкич булган булса, исәнләшкән булыр инде, конечно. Кызлар, кыз булмаганнар дип. Без бит әле яшьләр, без матур иттереп абыйлар, апалар, энеләр, сеңелләр дип кенә башлап җибәрәбез. Менә беренче җырыбызны инде Яр Чаллы шәһәрендә яшәп, иҗат итеп ятучы Илгизәр абый Мортазинның Очрашулар дип аталган җыры белән башлап җибәрдек. Бу җыр инде исәнләшү җыры булып кына барып ирешсен дидек. Чөнки бу җырны автор үзе кушты. Рифат, брат дип сөйләшә, шушы концертыңны башлаганда, шушы минем матур җыр белән башлап җибәр. Бу җырны үзем дә үз концертымда шушы җыр белән башлап җибәрәм. Бу җырны җырлаганда шундый рәхәт, барыбер сине беркем дә тыңламый, ди. Баштан үзеңә карыйлар, аннан кәчтүмеңә карыйлар, ди. Аннан артта торган артистларыңа карыйлар, аннан уйлап куялар, ник килделәр икән болар дип. Андый уй кичерешләр булмадымы? Ой, Алланың рәхмәтләре булсын, алай булса, бик зур рәхмәт. Менә рәхмәт дип э, матур иттереп башлап җибәрдек тә, әйме. Бардыр бу тамашага белеп килүчеләр, бардыр бөтенләй белмичә килүчеләр. Рифат Зарипов мин булам инде ул. Үзем белән кыскача гына кечкенә таныштырып та үтәсе килә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Минем инде үзем тумышым, чыгышым белән Оренбург өлкәсенең Северный районы Бакай дигән бер бәләкәй генә авыл инде ул. Бәләкәй дип бик бәләкәй дә түгел инде. Нормальный гына. Бу Татарстан белән граница читләшеп тора инде, Башкортстан. Шуннан 2005 елны Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетына укырга дип, белем алырга дип, Салават Зәкиевичның эстрада бүлегенә укырга кердем һәм шунда 4 ел белем алдым. Гап-гади авыл егете, авыл малае инде, әти тракторист, әни мәктәптә эшли, теге бай гаиләдән түгел. Бай гаиләдән булган булсам, әти утыртып куйган булыр, улым пока шунда утырмый, монда утырганда дип. Шуңа күрә әти дә утырмый, мин дә утырмыйм әле пока. Чабабыз. Менә 4 ел белем алган дәвердә Илсия Бәдретдинова дигән җырчы белән эшләргә туры килде. Анда алып баручы булып инде, җырлап, колаклар киеп йөридер. Бәлки хәтерлисездер, Илсияне булса да беләсез бит инде. Белмичә кара. Белмәгәнен белдертер, әйме. Аннан соң инде Илсиядә 4 ел эшләгәннән соң диплом алдым, укып бетердем. 2009 елны безгә диплом бирделәр инде. Сез хәзер профессиональный артистлар диделәр. Диплом алгач инде Салават Зәкиевич остазым үзенең үзләренең төркемнәренә чакырдылар. Әйдә, Рифат, безнең группада да, безнең төркемдә дә бер 3-4 ел кайнап, үзеңә опыт, тәҗрибә җыеп кит дип. Анда 4 ел эшләдем. Менә 2024 сезонга хәтле Салават Зәкиевич үзенең төркемендә эшләтте. Безнең татар халкы бит әйтемнәргә бик бай. Менә уйладым, уйладым да Илсия Бәдретдинова да 4 ел, Салават Зәкиевич тә 4 ел. Теге кеше арбасына утырып йөреп кенә җәннәткә кереп булмый дигән әйтем бар. Беләсез бит инде, әйме? Уйладым да, 24 сезон беткәч, Салават Зәкиевич кырына килдем дә, Салават абый мин әйтәм, менә үзебезнең яшьләрдән генә кешнәп тора торган энергичный җегетләр, кызлар белән үзебезнең бер төркемне барлыкка китереп, авылларга, районнарга, шәһәрләргә гастроль белән, концерт белән чыгасы килә. Менә өзгәләнеп торабыз дим инде. Салават абый әкрен генә чәй эчеп тыңлап утыра инде. Ди, Рифат брат, ди. Нәрсә кирәк сиңа, ди. Әйтәм, Зәкиевич, сездән миңа әллә нәрсә кирәк түгел инде. Сез минем остаз, мин сезнең шәкертегез буларак, сездән миңа, мин әйтәм, бер нәрсә кирәкми, хәер фатиха гына кирәк. Хәер фатихагызны бирсәгез, чыгабыз да китәбез, дим. Подожди, не торопись. Фатиха не жалко, фатиханы бирәм. Ну, хәерен ата белән анаңнан кайтып сора, ди. Шуңа күрә уйлаштык, уйлаштык та инде хәер фат иң андый шәхесләрдән фатиха алуы да зур дәрәҗә инде. Әйтәм, хәерләрен үзебезнең яклардан август айларында инде башлап җибәрдек. Әле безнең быел тәүге нәни группа. Август аенда үзебезнең Оренбург якларыннан концертларыбызны башлап җибәрдек. 10-15 концерт анда бирдек. Аннары баш вата башладык инде Татарстанның кайсы районыннан, кайсы авылларыннан башлыйк икән дип куркыта бит. Илсия дә нәкъ 8-9 ел элек шушы Кукмара, Балтач, Арча, Теләче, шушы бөтен районнарны инде йөреп, Казан артларын йөреп, бу якларга да килеп, гастрольдә йөргән и менә шушы авылларны, районнарны йөрмичә генә булмый дип Илфак абый да сөйләп торадыр ие. Без дә шулай башладык инде. Авылларга бару үзе бер кызык бит ул теге. Якты чырай белән мәдәният хезмәткәрләре каршы ала, әзме-күпме тамашачы килә, ашаталар, эчерәләр. Менә Казанда да концерт куйган идек. Концерт булмаса булмас, ашап эчеп булса да кайтырбыз дип. Зал тутырып, үзегезнең эшләп алган хәләл акчагызны жәлләмичә, безне яшьләрне зурлап килеп утыргансыз икән, сезгә баш иеп рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сезгә чын күңелдән. Алланың рәхмәтләре булсын сезгә. Менә әти-әниләр темасына кереп киткәнбез икән инде. Баштан әйтим әле теге. Менә теге яңа еллардан соң инде әз генә ял концерты, менә 1 февраль икенче айгы, 2014-нең икенче аена аяк бастык бит инде бүген 1 февраль, ял көне, шимбә көн. Ял көнендә әз генә сезнең дә күңелләрегезне күреп, әз генә ял итеп, шаярышып, җырлашып, биешеп, уйнашып көлербез дип бер шушындый ял концерты ясадык инде. Эй, дөресен генә әйтсәк, әз генә акча эшләп булмасмы дип тә куйган инде. Менә дөресен әйттерделәр инде. Менә җәмәгать әйткәнемчә, әти-әниләр темасына кереп киткән булсак, Әлфрид абый белән, Әлфрид Якшимбетов белән Рөстәм абый Законов бер ел элек бер матур җыр язып бүләк иткәннәр ие. Балакаем, әти-әниләреңә кайткач җырларсың бу җырны дип. Бу җырны менә шунда залда утырган барлык әти-әниләргә дә багышлап җырлыйсы килә. Аерма син, газиз, әткәй-әнкәемнән мине, диеп язган Рөстәм абый Законов сүзләре. Туган нигез тарта гел үзенә. Әткәй-әнкәй көтеп торганда, бәхет тулы була шушы нигезләрдә. Әткәй-әнкәй тигез булганда, бәхет тулы була шушы нигезләрдә. Әткәй-әнкәй тигез булганда, аерма дип сорыйм Ходаемнан. Ялгызымны берүк калдырма. Озын гомер бирүче әткәй-әнкәемә, парлы канатларын каерма. Озын гомер бирүче әткәй-әнкәемә, парлы канатларын каерма. Бар дөньяның яме сезгә иңгән, безнең өчен сез бит гөлләрдәй. Йортыбыздан нурлар, нурлар сибелгәндәй, сез булганга әткәй, әнкәйләр. Йортыбыздан нурлар, нурлар сибелгәндәй, сез булганга әткәй, әнкәйләр. Аерма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызымны берүк калдырма. Озын гомер бирүче әткәй, әнкәемә, парлы канатларын каерма. Озын гомер бирүче әткәй, әнкәемә, парлы канатларын каерма. Бар былбыллар кебек шөкердәшеп яшисез бит сайрар кошлардай. Сез булганда гына без дә бит бәхетле. Аерма дип сорыйм Ходайдан. Сез булганда гына без дә бит бәхетле. Аерма дип сорыйм Ходайдан. Аерма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызымны берүк калдырма. Озын гомер бирүче әткәй, әнкәемә, парлы канатларын каерма. Озын гомер бирүче әткәй, әнкәемә, парлы канатларын каерма. Парлы канатларын каерма. Бик зур рәхмәт, Алла рәхмәтләре булсын. Әти, әни дигәннән, әти белән әни дә килде бит Оренбурдан. 600 километр дип тормадылар, менә утыралар әти белән әни. Күренегез инде басып. Ана өшегән ахрысы әле. Өстенә әтинең костюмын кигән. Бик зур рәхмәт. Менә аларга ерак араларны якын итеп килделәр. Киләләр инде. Менә сез инде кереп утыру белән күргәнсездер, сәхнә ачылып киткәч, мондагы арттагы хозурлыкны. Ну, артка нәрсә дә булса куярга кирәк бит инде. Артистлар шулай куялар. Без дә куйдык. Үзем матур булгач, үземне куйдым. Әйе. Кемнән сорама, үзе әйтер ди, аңладыгыз инде. Менә язу, менә бу теге районнарда, авылларда без бит менә бүген теге мактанып та әйтү түгел инде. Без сентябрь аенда гына башладык үзебезнең шушындый сольный проект дип атала инде ул артистлар телендә. Үзебезнең сентябрьнең 19-нан башлаган идек, яңа елга хәтлек 81 концерт куйдык. Зур артистлар елына шулай куялар. Бүген мондагысы 86-нчысы. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бөтен районнар, авыллар, шәһәрләр белән санап инде. Төрле җирдә йөрибез, төрле җирдә менә бу балакаем син хәрефләр онытасың әллә, ник хәрефләр куйдың артка диләр. Хәрефләр түгел инде ул, аны бергә җыйсаң Рифат дип килеп чыга. Менә аны төрле җирдә төрлечә укыйлар, төрлечә язып бирәләр, расшифровать итәләр әле. Менә мин инде сезнең сыман шундый зал тутырып килгән, акыллы, итәгатьле, тәүфиклы, намуслы тамашачыларыбызга үземнең расшифровканы бирдем. Болай дидем. Рәхмәт инде файдалы алкышларыгызга, тамашачылар, дидем. Әй, әйтәм дә инде. Бик зур рәхмәт. Алла рәхмәте булсын. Әйткәнемчә әйтәм бит инде, теге Оренбург ягыннан дип мактана башлаган идем. Минем белән бер туган абый да килде инде. Бергә кеше булып булмасмы дип йөрибез инде. Теге абый үзе генә түгел инде. Ике хатыны, бал, әй. Ике баласы, ике хатыны. Ике баласы, хатыны. Яшәргә әле үзебезнең урын юк, теге кеше фатиры снимать итеп торабыз. Снимать итеп русча, кеше фатиры салдырып торабыз. Татарчасы салдырып була. Яши торган урын зур, 36 квадрат метрлы хрущевка. Кем кем белән йоклаганын белми кайвакыт. Абыйдан сорыйм инде, мин әйтәм, болай яшәп булмас, берәр расшифровка, берәр кызыграк расшифровка уйлап тап әле шушы Рифат исеменә дигән идем. Ярар, йоклыйм әле, башымны катырма дип, гастрольдән кайткач ятып йоклады да, иртәнге сәгать 4-тә шыбыр тиргә батып, уянып, кычкырып уянып китте бу. Идея, идея дип йөри. Мин әйтәм, тукта, тынычлан, нәрсә, куркыныч төш күрдеңме әллә? Уйлап тапкан, расшифровка язган теге. Кысан фатирда яши-яши йөрәгенә тигән тегенең. Болай ди. Раббым, интектермә, фатир алыйк Татарстанда, ди. Минем башка мәңге килә торган фикер түгел инде. Менә шу Сезнең дә шундый кызыклы-мызыклы фикерләрегез булса, рәхәтләндереп язып җибәрегез, бергәләшеп укышып көлешербез. Кемнеке иң кызыгы, иң әйбәте, шунарга бүләк тә бар. Супер приз, супер бүләк, автомобиль! Диеп уйлый күрмәгез инде. Бер дә булмаса, менә шушындый матур календарьлар ясаттык. Менә булачак мөфти. Мөфти әллә кем түгел, мин генә фотографиясе генә ясалган. Календарьлар ясаттык. Календарьлар не жалко, һәрберегезгә таратабыз, өләшәбез. Ни өчен не жалко? Чөнки ул 13 елгы календарьлар. Сезгә дә кирәкми, миңа да кирәк түгел, ташларга да жалко. Акчага ясалган бит ул. Һәрбер каян выгода эзлибез инде. Менә, хөрмәтле тамашачылар, Илсия белән дә эшләдек дип сөйли башлаган идем. 7 ел элек Башкортстан Республикасына чыктык та, гастроль белән, Илсияләр белән Бүздәк дигән бик матур гына районда концерт куйдык. Концерт ахырында бер апа менде, 60 яшькә якынрак инде. Теге мин концерт алып баргач, минем кулдан тотты да, "Балакаем, син авыл малае ахыры", ди. Мин әйтәм, "Әйе, авыл малае. Авылыгыз зурмы?" ди. Әйтәм, "Зур. Авылыгызда асфальт бармы?" ди. Әйтәм, "Бар, но правда жидкий". Язын көзен үзгәрә. Кыш көне туңдыргач кына нормальләшеп тора. Алайса менә мач сезнең авылга туры килә торган бер җыр язганмын, балакаем, шушыны җырла әле, ди. Сүзләрен дә үзем яздым, көен дә үзем яздым дип җырлап биргән идем инде. 7 ел элек җырланган җыр булгач, кирәк түгелдер дип санаган идем. Менә җегетләр барысы да авыл малайлары, Рифат ди, Казан, Казан белән инде ул, без ди баштан ди авылларда, районнарда йөреп ди күренә башладың ди. Шуңа күрә бу җырны җырламасаң, гармунда, баянда уйнап та тормыйбыз дигәч, җырларга булдык. Монда утырган тамашачыларның да инде 99 проценты авылда, авылдан килгән тамашачылар, авыл халкы бит, без барыбыз да. Шуңа күрә бу җырны җырлап үтәргә егетләр кушты. Ошаса гына кул чабырсыз, ошамаса кул чапмассыз, яме. Гүзәл, матур, мәхәббәтле авылларга багышланган Авыл каем дигән. Эй, яраталар инде шушы җырны. Синдә үткән бала чакларыбыз, үсмер чаклар, яшьлек еллары. Күңелләргә җуелмаслык булып калды туган якның җырлары. Авылымның урамнары күпме мәхәббәт сере сыйган. Сагындырып кайтыр газиз җирем, туган авылымнан кем туйган? Авылымның урамнары күпме мәхәббәт сере сыйган. Сагындырып кайтыр газиз җирем, туган авылымнан кем туйган? Хәтерләрдә буранлы кышлары, сандугачлы җәйге кичләре, язларында назларга тулышкан берләнгән сөю хисләре. Авылымның урамнары күпме мәхәббәт сере сыйган. Сагындырып кайтыр газиз җирем, туган авылымнан кем туйган? Авылымның урамнары күпме мәхәббәт сере сыйган. Сагындырып кайтыр газиз җирем, туган авылымнан кем туйган? Өченче куплетны сезгә җырлыйм, яме? Сиңа. матур. Урамнардан гармун тартып узам, чалларса да инде чәчләрем. Гомер буе сиңа табынып сагынып, яшәү кеше алып яшәдем. Авылымның урамнарына күпме мәхәббәт сере сыйган. Сагындырып кайтыр газиз җирем, туган авылымнан кем туйган? Авылымның урамнарына күпме мәхәббәт сере сыйган. Сагындырып кайтыр газиз җирем, туган авылымнан кем туйган? Сагындырып кайтыр газиз җирем, туган авылымнан кем туйган? Туган авылымнан кем туйган? Туган авылымнан кем туйган? Рифат Зарипов. Ничек? Иркен Рифат, иркен фатир авылда туган. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Фатирым кысан дидең бит. Иркен фатир авылда туган. Авылга кайт, без сине бик яраттык. Авылдан килдем генә әле. Алланың рәхмәтләре булсын, бик зур рәхмәт. Алла, бик зур рәхмәт. Рифат Зарипов. Эй, эй, бик зур рәхмәт. Рифат Зарипов дип кычкырган була. Менә ник Рифат Зарипов дип кычкырган, аңладыгызмы? Теге хаман теге чәчкәдә биргәч көнләшеп тә куйды. Теге хаман үзең турында гына мактанып торма, безне дә таныштыр дип әйтү инде. Бу җегетне күргәнегез бар микән, юк микән инде? Юктыр. Бу җегет күргәнегез булмаса, күрмәгәнегезне күрсәтер әле ул. Бик талантлы җегет инде. Үзе бик әйбәт музыкант, үзе җырлый, үзе җырлар яза. Минем якын дустыма әверелде инде ул хәзер. Саба районыннан Алмаз Латыйпов кул чапканны ярата. Саба районы. Хәзер җәмәгать шулай, һәрбер төркемдә, һәрбер группада Сабадан бер кеше булырга тиеш. Берүк монда сөйләгән монда гына калсын инде, яме. Чыккач сөйли күрмәгез тагын. Соңгы концерт Казанда булды дип сөйләрбез аннары без дә. Алласы, әллә кая кереп киттем. Әстәгъфирулла, менә шул тел алдан йөри шул минем. Ярар, таныштыруын дәвам итик әле. Безнең төркемдә ике чибәр, ике, өч, дүрт чибәр гүзәл кызыбыз бар. Шуларның берсе менә янып торган мишәр кыз инде, чатнап тора, Яңа Чишмә районыннан килгән. Таныш, менә Бу кая китсен? Монда җәмәгать шулай кемнең чыгасы килә, чыга. Кемнең кереп китәсе килә, кереп китә. Һәрберсе үз язмышын үзе язып йөри, миннән сорап торучы юк. Ярар, бер-бер йомышы килеп чыккандыр. Ну, күлмәк алыштырасы бар. Менә җегетләр белән таныштырыйк әле. Бу җегетләргә менә матур-матур баяннар алдык, матур иттереп уйнап торалар. Болар икесе дә уен коралларында уйныйлар инде. Баянда, аккордеонда, фортепианода, нәрсәдә генә уйнамыйлар. Ну, иң яраткан уен кораллары нервы. Менә Теләче районыннан Илфар Каюмов. Чистай районыннан Әлфис Галиуллин, Салават Зәкиевичның шәкерте, шулай ук. Ни өчен таныштырам, әйтәсездер инде бу яшь балалар чакларда берсен берсе таныштыралар, кемгә кирәк инде болар дип. Безнең инде нәни группа, тәүге адымнар белән генә яңа йөрергә өйрәнә торган балалар сыман гына. Безнең инде сезнең белән танышасыбыз килә, һәммәгез белән дә, рус әйтмешли, лично. Сезнең бәлки безнең белән танышасыгыз киләдер, шуңа күрә исемнәрен дә әйтеп үтәм. Сорыйм әле. Залда утырган апалар, кызлар, әбиләр арасында юк микән? Нурия исемлеме, Нурания исемлеме кеше юкмы залда? Бар? Булса кул күтәрегез, бүләк бар. Кая? Ага, Нурияме, Нуранияме? Нурияме? Нурия дә түгелдер инде, бүләк дигәч кулын күтәрде. Тагын кая бар? А, балкон, балкон, привет! Привет, анда бөтенесе Нурия икән. Бөтенесе байте. Ага. Теге бүләк дигәч куллар күтәреп сикереп тора башладылар. Әллә нинди бүләк түгел инде, җыр. Җыр да, энә дә бүләк, дөя дә бүләк, әйме? Теге, ни өчен сорыйм, хәзер курка башладым. Һәрбер концерт алдында сорыйм шушы җырны җырлар алдыннан. Вадим Захаров дигән җырчыны беләсез бит? Керәшен җегете. Кукмара районында концерт куеп йөри башладык та, Вадим әйтә, нишләп ди керәшен авылыннан инде Пчеловод дигән авылдан. Нишләп син керәшен авылына килеп ди концерт куймыйсың, керәшеннәр концерт карый белми дип уйлыйсыңмы әллә ди. Мин инде юк, чакырсагыз киләбез дип чакырды да бардык. Яңа клуб салганнар, 200 урынлык шыгрым тулып утыралар. Шушы җырны җырлар алдыннан автоматым соралган. Залда Нурияләр бармы? Дигән ием. Бер апа кычкыра, Рифат улым, син дурак мәллә? Ди. Надялар монда, Надялар, ди. Беренче тапкыр Нурия җырын Надя дип җырладым. Бик җиңел нәрсә түгел. Менә Нурияле апалар, сезгә багышлап җырлыйм. Ни өчен сорадым? Менә 31 декабрь Яңа ел көнендә генә булган хәл инде бу уйлап чыгарылган уйдырма түгел. Сез бәлки моны ишеткәнсездер, аны гәҗитләргә дә язганнардыр инде. Быелгы Яңа елда түгел, былтыргы Яңа елда булды бу хәл. Мин аны Салават Зәкиевичның 25 нче сезон вакытында да концертына әзерләнеп ятканда шушы әйберне сөйләп, ул аны кызык иттереп, анекдот иттереп килеп чыгарды. Менә бәлки ишеткәнсездер, бәлки юктыр. Эдельвейс дигән кибеттә 21 яшьлек кыз бала кибеттә сатып тора булган. Төнге сәгать өченче яртыларда тәрәзәне бәреп ватып бер бандит килеп кергән. Теге кызның башына мылтык китереп терәгән. Давай бөтен акчаларыңны, ату мин сине атам дип әйтә ди. Теге кыз инде куркып, атмаса гына ярар бу мине дип бөтен акчаларын тоттырган бу бандитка. Бандит инде акчаны алгач, миңа свидетельләр кирәк түгел, мин сине барыбер атам, исемең ничек синең дип сорый икән. Теге кыз инде куркып, абый җаным, атма, пожалуйста, мин татар кызы, мөселман кызы мин, Нурия мин, Нурия дип әйтә ди. Нурия! Минем әнинең дә исеме Нурия бит. Нурия, извини, гафу ит, мин сине ата алмыйм инде. Әнигә аткан сыман була дип, теге бандит чыгып китеп бара икән ишектән. Ишектән чыгып киткәндә, ишек кырыенда охранниклар тора бит инде. Здоровый шкаф, амбал. Ну, минем сыман. Менә шул охранникның башына мылтык китереп терәгән теге бандит. Сине булса да атам, исемең ничек дип сорый икән. Теге охранник әллә куркып, әллә сизеп, брат, не стреляй меня, пожалуйста. Минем исемем Денис, ну дусларым мине Нурия дип йөртәләр дип әйтә. Шуңа күрә дөнья хәлен белеп булмый. Нурия апалар, бу җырны сезгә бүләк итәм, яме? Тормыш иптәшегездән бер бүләк дип кабул итегез. 8 мартка хәтлек бүләк күрәсегез юк. Бер бүләк булсын, яме? Йөрәккәем дулкынлана, өзелеп күрәсем килә. Бу кадәрлек чибәрлекне Ходай бирсә дә бирә. Ак күлмәгеңне киясең, гөлдәй матур икәнсең. Нурия апа, Нурия апа, күзләр генә тимәсен. Ак күлмәгеңне киясең, гөлдәй матур икәнсең. Нурия апалар, Нурия апалар, күзләр генә тимәсен сезгә. Нормальныймы? Чәчләрең алтындай балкый, битең тулган ай кебек, күзләрең шул кадәр матур, иреннәрең бал кебек. Ак күлмәгеңне киясең, гөлдәй матур икәнсең. Нурания, Нурания, күзләр генә тимәсен. Ак күлмәгеңне киясең, гөлдәй матур икәнсең. Нурюшка, Нурюшка, күзләр генә тимәсен. Шул! Надялар, Надя. Надялар юкмы, Надялар? Надялар юк. Юк, юк, Надялар юк. Йөргән кызы Надя шуны сорый, килмәде микән дип. Кайда да йөрәк түремдә йөртәм синең рәсемеңне, үлгәндә дә иренемдә булыр синең исемең. Ак күлмәгеңне киясең, гөлдәй матур икәнсең. Нурия, Нурия, күзләр генә тимәсен. Ак күлмәгеңне киясең, гөлдәй матур икәнсең. Нурия, Нурия, күзләр генә тимәсен. Надя, Надя, күзләр генә тимәсен. Күзләр генә тимәсен, күзләр генә тимәсен. Бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәтләре булсын. Алла рәхмәтләре булсын. Бик зур рәхмәт. Нурия апа, Нурания апаларга бик зур рәхмәт чәчәкләрегез өчен. Шаярам гына. Берүк йөрәгегезгә якын алып, рәнҗеп, үпкәләп утыра күрмәгез тагын, бу бала чәчәк җыярга килгән икән дип. Ул чәчәкнең нәрсәсе бар инде, әйме? Ни ашап булмый. Ну, мин аңлыйм, конечно, хәзер сезоны. Берәр бот ит булса, хотя бы ат ите, арт аягы гына булса да. Бик алдына да кызыкмыйм. Шаярам, җәмәгать, бер нәрсә кирәк түгел, бер нәрсә кирәкми. Пока. Менә чәчәк дигәннән легендарный шәхес Хәмдүн апа Тимергалиевадан сораган идем. Хәмдүн апа, әйтегез әле мөмкин булса, менә сезнең яшьрәк вакытларыгызда, менә филармониядә эшләгәндә, менә каян беләдерегез җырчылар? Менә бу җырчы популяр, бу җырчы бик популяр түгел, бусы әле менә башлап кына килә. Ничек билгелидерегез дим. Хәмдүн апа әйтә, апаем, безнең вакытта башка төрле. Без бит сезнең сыман атылып телевизорга чыкмыйдырыек, без радиоларга алай бик сирәк эләгәдерик ди. Ну менә алай да билгеле буладыр ие ди, кемнең популяр, кемнең популяр түгел икәне. Кемгә концертта көчле иттереп кул чабалар, кемгә күбрәк чәчәк бирәләр, кемгә күбрәк кәнфит бирәләр. Менә шушы җырчы ны тамашачы ярата, димәк анарга бүләк бирәләр, димәк ул популяр дип саналадыр ие ди. Ну менә минем төркемдә йөридер ие бер яшь җырчы ди, егет инде. Җырлавы да әйбәт, тамашачы да бик җылы кабул итә, кул чаба, алкышлый ди. Но чәчәк бик сирәк эләгәдер инде үзенә ди. Ну бу хитрый ход уйлап тапты ди. Концерт башланыр алдыннан баштан берәр бала чаганы күреп ала да, үзе янына чакыра да, кесәсеннән 10 сум чыгара. Менә улым сиңа 10 сум акча. Ана чәчәк кибете. Бар үскәнем чәчәк сатып ал да. Мин сәхнәгә чыгып җырлагач, миңа чәчәк мендересең дип әйтә ди. Ну, бала күңеле бер катлы инде, абыйсы нәрсә әйткән, шуны тыңлый. Барып чәчәк сатып алган. Теге абыең чыгып рәхәтләндереп үзенең иң матур җырларын җырлаган. Теге бала менгән дә, Менә абый чәчәгең, менә сдачасы дип әйтә ди. Әле монда ни сдачасы, ни чәчәге. Юк, теге алып килгән чәчәкләрегез булса, теге менгерек аптырап утырмагыз, яме. Теге Акча мәллә дип торам. Менә монда язып киткәннәр, укый, ә, расшифровка язганнар Рифатка. Рәхмәт инде фантастик артист талантына дигән. Рәхмәт. Рифат балам, талантың чиксез, халыкның йөрәгенә кереп, күңелең яулыйсың, яшеңдә, иҗатыңда уңышлар. Дәвамлы булсын, язмышларың, залларың тамашачыларың белән тулып торсын дигән Алланың рәхмәтләре булсын. Амин! Амин шулай булсын. Амин. Бик зур рәхмәт. Зур кая куйым икән инде? Кая салыйм икән? Мондый әйберне читкә бирәсе килми. Менә безнең әйттем бит инде концерт башланганда ук, безнең татар халкы әйтемнәргә бик бай диеп, әйме. Менә тагын бер әйтем искә килеп төште инде. Ничек дибез әле, бик таныш булмаган Кеше белән аралашып кына килә башлаган вакытта киеменә карап каршы алабыз, акылына карап озатып калабыз дибез, әйме? Менә акыл әллә нәрсә булмаганга акыл белән киемне туры китерергә тырыштык. Матур булганмы, юкмы? Һә, уйлап куйгансыздыр инде, бу балакаемның бер кәчтүме, шуның белән дә мактанып йөри икән бу дип. Юк, минем кәчтүмнәр бар. Мин монда киләсе булгач инде 5-6 кәчтүм алдым. Менә алыштырып та чыгасы килә, эч янып тора, тегеләрен күрсәтеп өлгерермен микән инде, өлгерермен микән дип. Шуңа күрә алыштырып чыксам ярыймы кәчтүмне? Мин кәчтүмне алыштырып чыгам, яңасын киеп чыгам. Менә сезнең каршыда кызлар белән таныштырып өлгерә алмаган идем бит. Сөйләдем бит инде, миш чатнап тора торган мишәр кызы дип. Менә һәрбер концерттан соң әнисе шалтырата концерт беткәч, балакаем, концертыгыз ничек узды, ди. Бусы кызы сөйли башлый инде. И, әни, концерт әйбәт булды. Кызым, сине яраттылармы соң, дигәч, әни, Рифатка караганда мине ныграк яраттылар, кул чаптылар да кул чаптылар, кул чаптылар да кул чаптылар, ди. Шуңа күрә бүген дә әнисен шулай дип сөендерсен әле. Җылы алкышларыгыз белән, елмаюларыгыз белән каршы алыгыз әле. Сәхнә түрендә Альбина Нурхәммәтова. Мин кәчтүмне алыштырам. Чык! Хәерле кичләр, исәннәрмесез? Яман сулап Куйды бүген синнән башка йөрәгем. Син бит минем бар өметем. Ятка карасаң, меңнәр арасыннан эзләсәм дә, синең кебекләрне мин таба алмам. Меңнәр арасыннан эзләсәм дә, синең кебекләрне мин таба алмам. Төшләремдә бер кош күрдем, канаты яраланган. Синең сөю җавапсызга күңелне хафалаган. Артларыңнан йөрим, шәүләң сыман. Карашыңны күзлим, ятка карасаң, меңнәр арасыннан эзләсәм дә, синең кебекләрне мин таба алмам. Меңнәр арасыннан эзләсәм дә, синең кебекләрне мин таба алмам. Утлар булып дөрләп яна сөю хисе йөрәктә. Сине генә сөям бит мин, син бит миңа кирәк тә. Артларыңнан йөрим, шәүләң сыман. Карашыңны күзлим, ятка карасаң, меңнәр арасыннан эзләсәм дә, синең кебекләрне мин таба алмам. Артларыңнан йөрим, шәүләң сыман. Карашыңны күзлим, ятка карасаң, меңнәр арасыннан эзләсәм дә, синең кебекләрне мин таба алмам. Меңнәр арасыннан эзләсәм дә, синең кебекләрне мин таба алмам. Синең кебекләрне мин таба алмам. Сезнең кебекләрне мин таба алмам. Рәхмәт бик зур. Хәерле кичләр, кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәерле кич, Казан! Менә шундый гаҗәеп матур табигатьле якның, шундый якты, матур, күңелгә сихәтлек, күңелгә нур өсти торган сәхнәсендә, әлбәттә инде, сезнең белән күрешүебезгә чиксез шатбыз. Инде сез дә безне күрүегезгә шатсыздыр дип уйлыйм. Шулаймы, юкмы? Рәхмәт бик зур. Дуслар, сез әле генә Энҗе Җәмилова сүзләренә язылган, Лилия Хасанова көенә язылган Сөю ялкыны дигән җырны тыңлап үттегез. Ә киләсе җырны әйдәгез әле бергәләшеп кушылып җырлыйк әле. Барыбызга да таныш булган җыр, татар халык җыры, Җырла, җырла дип әйтәсез. Сез шулай әйткәндә нигә без җырламыйк әле, әйме? Киттек бергәләшеп. Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Эх, сезгә нинди җыр кирәк? Ой, җаный, ой, җаный, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары чыршы, Уфа Казан юлларының баганалары чыршы. Эх, баганалары чыршы, башларыңа моңнар төшсә, син дә булырсың җырчы. Эх. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән бу якларда бик сирәк. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән Казанда бит бик сирәк. Шулаймы? Ай, молодцы. Бергәләшеп. Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Эх, сезгә нинди җыр кирәк? Ой, җаный, ой, җаный, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Альбина Нурхаметова. Бик зур. бию театры артистлары. Җитәкчеләре Тахир Латыфуллин. Сәйдәш бию театры артистлары. Тегеләр сыман чыгыйм әле дидем. Нормальныдыр бит? Асты өсте ана. Әле менә сезгә чыннан да Салават абый шәкерт икәненә инандырыр өчен, ышандырыр өчен кулга тотып чыктым. Яңа җыр биргәннәр, шуның сүзләрен өйрәнеп бетеп булмый. Не Салават Зәкич тә гомере буе карап җырлый инде. Кабер сүзләре дип. Баш эшләде, нигә аны алга төшеп куярга? Кулыңа тот та чык инде, әйме? Әлфия апа Авзалова гомере буе кулына тотып җырлады. 56 елгы блокнот. Тавыш алып беткән, бер нәрсә күренми. Күренсә дә күрми инде. Әлфия апа, ник тотасың соң шул блокнотны дигән идем. Балакаем, шуны тотмасам, онытырмын сыман, ди. Шулайдыр инде. Ну, Әлфия апалар инде, Әлфия апалар, алар шәхесләр, алар дахилар. Алар белән шаярышып көлешәбез дә, гафу үтенеп китәбез, алар безне аңлыйлар. Менә Кукмара районында бар шундый композитор дисәк тә, җыр язучы инде Илгиз абый Зарипов, аны бөтен җырчылар белә инде. 30 еллап татар эстрадасындагы артистларга үзенең җырларын язып, үзенә бер 50 яшьтән өстә инде, 55 яшьләрдер, 30 ел артистларга җырлар язып, бушка өләшеп, бүләк итеп, таратып ятты, ятты, ятты да, соңгы 2 елда акылга килде. Сата. Теге артистларга әйтеп-әйтеп караган ахырсы инде шундый җырлар бар, алмыйсызмы дип. Ярар, уйларбыз әле дигәннәрдер инде. Бер көнне миңа шалтырата. Рифат, бер җыр бар, аласыңмы ди. Тем, акча юк. Юк инде, беренче җырны акчага бирмәм ди. Әгәр өйрәнеп, башыннан ахырына хәтлек өйрәнеп бетеп җырларга өйрәнсәң, икенче, өченче җырларны да бушка гына бүләк итермен дигәч, бу җырны алдык инде. Менә алдан җырлаган җырларның барысын да акчага сатып алган идем. Ачудан ятладым. Сезгә күпме акча китте дип. Менә бушка килгәннең кадере юк. Эш күп бит инде, шуны өйрәнеп бетеп булмый һаман. Ну, Илгиз абый инде программага туры килә, ал әле балакаем дигәч, бу җырны җырларга булдык. Былай дип язылган. Монда инде бу миңа кагылышы, инде төп хезмәтем җырчы түгел дигән мәгънәдә бара бу. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә дип язган Харис абый Мустафин сүзләре, Илгиз абый Зарипов көе. Карап җырлыйм инде, ачуланмагыз, яме. Караоке сыман булсын. Карап уку. Сандугачтан көйләр оттым, мин гашыйкмын җыр-моңга. Кайгым кими, шатлык арта, күңелдә җыр туганга. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Дөнья ямьле, тормыш матур, күңелдә җыр туганда. Кайгы хәсрәт онытыла, сез янымда булганга. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Йөрәгемдә сүнмәс дәрт бар, иллә-лилә-лиллә-лей. Мин бәхетле сөендерсәм, сезне бераз булса да. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Эй, язларны да укый алмагач, мә. Эшәк. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Мин бит яшим җырлы илдә, җырлар юлдаш гомергә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Онытыла мәшәкатьләр, җырлар туса күңелдә. Оп! Бик зур рәхмәт. Опа, җан. Бик, э, менә ашый торган әйбер дә кергән. Бик зур рәхмәт, Алла рәхмәтләре булсын. Булсын. Монда куеп. Әй. Юк, бу кыз үзебезнең кыз, анарга бирәбез. Борчылма, Әлфис. Теге кыз бүләксез төшеп китте ди. Ул бүләген алгандыр инде. Бик зур. Әһә. Ага. Сез полный почтальон. Рифат, ирекле, фәлсәфи, акыллы туган Фирдисә апасың ди. Фирдисә апа, апаең дигәнме? Ирекле, фәлсәфи, акыллы туган. Әһә, амин. Рифат, ипотекага фатир ал туган дигән. Менә, җиңел генә. Аны бит түләргә кирәк. Кара, ипотекага. Аны, ә, тагын берәү бар, әйме. Әйдә, бер укыгач укып бетерик инде барсын да. Ага. Монда да ипотекамы? Ри... Рифат ипотекага фатир алырга теләмисеңме дигән. Юк, теләмим. Бик зур рәхмәт. Монда әллә кредитный отделда килгән инде. Әстәгә. Теге кая әле кайсыдыр районда язып бирделәр. Рифат, ит фарыш аша тазарысың дигән. Ите булса мин аны фарышсыз да ашарыйм. Баштан ит кирәк бит әле. Менә, э, менә шушы Бетеш, ялтыравыклары күренми икән. Болай нормальныймы? Былайрак торыйм әле. Корсагы да бар иде диярсез. Теге корсак дигәннән кем әле концертында уйлап чыгарган бит, җырлый бит әле. Ни? Башкаемны ияселәр килә дип. Кем әле? Нияз, Нияз Җәләлов, әйе. Нияз Җәләловның концертында Ниязның корсагы дип башлап җибәрә дә, калганын тамашачылар язып дәвам итәргә тиешләр инде. Казанда да концерт куйды, 11 октябрьдә филармония залында инде. Чакырган артистларны, үзегезнең фикерегезне килеп әйтеп китегез әле дип. Салават Зәкич тә килгән инде, ну, шундый артистлар килгән инде, олы буын, өлкәнрәк буыннар. Салават абый әйтә, концерт матур гына башланып китте, ди, җырлый башлады, ди. Яшиселәр килә, яшиселәр, дип, ди. Инде, ди, кул чабып, сызгырып, ди, үзенең, ди, дуслары, якыннары барысы да поддерживать итә башладылар инде, ди. Якыннары, якын тамашачылар килә бит инде. Үлем, йортым шуны, дип, ди. Мин инде, ди, карап утырдык, ахырга хәтле карап утырдым да, ярар, тынычланып кофе эчим әле, дип, буфетка кердем, буфетта кофе эчеп утырам, ди. Каршыга Нияз килеп утырды, ди. Сорыйм, ди. Нияз, кем соң син вообще? Кая килеп чыктың син? Кем син вообще дип сорыйм, ди. Нияз әйтә, Салават Зәкиевич, ачуланмагыз инде. Мин Әлки мишәре. Минем чыкканыма сигез генә ай. Ну, халык мине ярата, дип әйтә, ди. Әйттем, ди, Нияз молодец, халык ярату әйбәт, конечно, правильно. Ну, брат, запомни, нормальный кеше 9 айдан чыга дип әйттем, ди. Әйткәндерме, әйтмәгәндерме? Без ишетмәдек бит. Нияздан сораган идем, әйтте дип. Әттәтте, мансыды, ди. Мансыган. Җанисәм, ярар. Менә сез инде Бу тамашага килгәндә белеп килгәнсездер, монда алда эленгән афишаны күрдегезме соң теге? Болай иттереп торган. Минекен. Анда Рифат Зарипов туганнар тумачалар дигән инде монда якка да язылган эчемдәге тышымда дигән. Ансын укыдыгыз микән? Күбесе сорый инде, балакаем, нәрсә әйтергә теләдең инде син бу сүз белән диләр. Ул инде әллә нәрсә түгел инде, ул минем тормыштагы девиз. Нәрсә уйлыйм, шуны сөйлим инде мин. Нәрсә җырлыйсы килсә, шуны җырлыйм. Кешедән яшерен батырын эшем юк. Тормышта да шундый, сәхнәдә дә шундый. Шундый ачык кеше инде мин. Ябык кеше түгел. Ни өчен эчемдәге шунда? Чөнки минем эчем юк. Болай бассам, совсем күренмим. Шуңа болайрак басырга тырышам сезнең каршыда. Менә хәзер җырлый торган җырны инде без махсус әнинең әнигә дип багышлап яздырткан идек инде. 26 сентябрьдә мине тудырып үстергән газиз әниемнең 55 яшьлек юбилее булды. Аны инде Оренбурда зурлап уздырдылар үзебезнең авылда, бөтен туганнар, якыннар белән. Бөтенесе кайтты инде. Ну, нормальный бала булса, анасының юбилеена кайта бит инде, әйме? Кайтамы, юкмы? Кайта, шул нормальный. Онытылган? Юк, туган көн икәне онытылмаган инде. Безнең белән киңәшләшмичә, безнең администратор Кукмара районының Күкшел дигән авылында концерт куйган инде. Без инде беренче тапкыр чыктык дип, рус әйтмешли, отметмибез, күчермибез. Әйдә, туган көнне 5 октябрьгә күчердек тә, бөтен артистлар, дуслар белән кайтып, зурлап уздырып килдек, бүләкләр биреп. 26 сентябрьдә киттек Күкшелгә. Әйткәнсез атканы куябыз дип. Ә тегендә инде авыл халкы, Күкшелләр шундый отчаянный, конкретный халык яши икән анда. Менә афишаны күрү белән, о, Рифат Зариф килә икән, ну без моның концертына килмәбез инде дип. Менә ничек әйткәннәр, молодцы, үзләренең сүзләрендә тордылар. 250 урынлык залда шыгрым тулып 47 кеше утыра. Ну, безнең әйткән сүз бар инде, ничә генә кеше булса да үзебезнең концертны куябыз. 3 кеше утыра монда, 30 кеше утырамы, 300 кешеме? 2 сәгатьтән артык әзерләнгән программаны күрсәттек. Әле куандырдылар, яратып та калдылар. Рифат, икенче елга да кил, залны тутырабыз, 57 кеше булыр, Аллаһ боерса, диделәр. Дим, ярар, өскә таба бит, аска таба түгел. Туган көне көн булгач инде, телефоннан гына әнине шалтыраттым да, тәбриклим, котлыйм, җырлаштык, җырлаштык та, әнидән сорыйм. Әни, хәтерлисеңме минем 5 яшьлек бала чагымны, дим. Әни әйтә, эй, улым, каян хәтерлим инде, син бит бала чагыңнан ук ненормальный идең, ди. Әти-әнине тыңлап үскән бала түгел инде. Әнидән качып кына, әйтмичә генә күрше малае белән су керергә, су коенырга йөгерәдер, качадыр инде. Бер вакытны әни арттан куды, куды да тота алмады. Күңеле бәгыренә тигән булганмындыр инде, кычкырып калды минем арттан су керә киткән бала артыннан. Малай, суга батып үлсәң, кайткач бәреп үтерәм! Менә моны ничек аңларга кирәк инде? 5 яшьлек сабый суга да батып үлә, анасы да кайткач бәреп үтерә. Двойной смертельный номер. Мин әйтәм, әни, ник алай әйттең дигән идем, каян белим, ачуны китергәнсеңдер, ди. Шуңа күрә белеп кылган, белмичә кылган гөнаһларыбызны гафу итә күр инде, төрле хәлләр булгандыр, каршы сүзләр дә әйткәнбездер дип, әни сиңа гына дип, менә махсус җегетләрдән җыр яздырттырдык. Бу җегетләр тоже скоростной, әйтәсең, эшлиләр. Менә январьда кушкан идек, сентябрьгә язып та китерделәр. 9 айда мамин җыр. Менә шул җырны инде багышлап җырлыйсы килә, әлбәттә, залда утырган әниләргә дә, әбиләргә дә, кызларга да. Кызлар да инде алар барыбер үз вакыты җиткәч әни булалар. Әлфис Галиуллин көе һәм сүзләре Рәхмәт, әнием сиңа дигән. Гомерем буе бурычлымын диеп язган. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, әнкәй, бу якты дөнья өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, әнкәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп догалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп догалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт, әнкәй, шатлыгың тулып торсын. Кайгы хәсрәтләр бер вакыт йорт ишеген какмасын. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп догалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа, әнкәй, әйтеп догалар кылам. Әти белән тигез гомер яшәгез әле шулай. Балаларның оныкларын күрергә язсын Ходай. Әти, әни, гел көчлесез булсагыз иде һәрчак. Безне шулай колач җәеп көтсәгез иде һәрчак. Әти, әни, гел көчлесез булсагыз иде һәрчак. Безне шулай колач җәеп көтсәгез иде һәрчак. Безне шулай колач җәеп көтсәгез иде һәрчак. Әлфис Галиуллин. Минем племянницалар болар. Абыйның теге ике хатыны дигәнем, ике баласы шушы. Кил, кил. Кил, йөгер тиз, тиз генә. Чупа-чупа сез яраткан, сезгә дип алдым бит. Менә любой балага, әйдә, аларга ул календарьны барыбер аңламыйлар алар. Кирәк тә түгел. Менә бик зур рәхмәт, Әлфис шушындый матур гына җыр язып тапшырган, анарга бик зур рәхмәт. Пока акчасын сорамый әле. Бик зур рәхмәт. Менә Әлфис. Менә тырыш егетләрне тырыша, тырыш дип инде тырышабыз инде барыбыз да, эшләмичә генә булмый бит. Салават Зәкич тә әйтә, безнең халык уңган халык, булган халык, рәхәт яшик, бай яшик, чөнки без монарга лаеклы ди. Дөрес әйтә инде ул, белеп әйтә инде, ул тормыш иткән кеше. Менә эшләү дигәннән, бер ир гомер буе эшләгән дә эшләгән, эшләгән дә эшләгән, бер ял күрмәгән. Заводта эшләгән инде станок артында. 60 яшенә җиткәч, пенсиягә чыгарганнар моны зурлап. Бүләкләр биргәннәр, медальләр такканнар. Хатын инде жәлләп моны, эй, бу инде гомер буе эшләде, бер ял күрмәде, быха пенсиягә чыккач ял итер инде дип уйлаган да, кая инде 60 яшенә хәтлек эшләгән ир-ат кая ял итә инде? Йортта казына, бакчада, туда-сюда үзенә гел эш табып, гел мәшәкатьләп кенә тора икән. Хатыны моны әйткән инде, сөеклем, син бит инде болай да ярты гомереңне эшкә багышладың, әйдә әле, менә матур җәй айлары килде. Әлбәттә, җәйнең 3 аенда үзебезгә генә багышлап, ял итеп, бәйрәм итеп кенә йөреп булмый. Бер генә көнен булса да үзебезгә бүләк итик, менә урманнарга барыйк, саф һава сулыйк, сандугачлар сайраганын тыңлап, дөнья мәшәкатьләреннән онытылыйк әле дигәч, ире дә каршы килмәгән, ризалашкан, җитәкләнешеп чыгып киткәннәр урманга. 60 яшьлек ир белән 55 яшьлек хатын килеп кергәннәр урманга, саф һава сулаганнар, сандугачлар сайраганын тыңлаганнар, җиләк ашаганнар, кети-мети уйнаганнар инде. Ну, урман булгач, шүрәлесез булмый. Аннары киткәннәр инде күл буена, балык тотканнар, уха кыздырганнар, шашлык пешергәннәр, ашаганнар, эчкәннәр. Көн боларныкы гына инде. Кояш та сүрелеп бара башлаган, кояш та бата, күктә йолдызлар калыккан. Ашагач, эчкәч, икесе дә чирәмгә барып ятканнар да ял итеп яталар икән. Ире һаман хискә бирелеп киткән совсемга. Һаман кытыкланып ята. Хатынына әйтә ди, сөеклем, син күктә йолдызларны күрәсеңме? Хатын инде тоже хискә бирелеп киткәндә, күрәм, җаным, күрәм, күктә йолдызларны күрәм, дип әйтә ди. Мужигы сикереп торган да, тор анаңны сатыйм, палатканы урлаганнар бит, ди икән. Мин әйтәм, безнең халыкка эшләргә дә эшләргә, эшләргә дә эшләргә. Ял итә башласаң, мамит берәр нәрсәңне сугып китәләр. Җыры да шуның турында, йолдызым, йолдызым, ян дөрләп күз нурым. Рөстәм Закон сүзләре, Альберт Якшимбетов көе. Иң якты йолдызда югала таңда, мин сиңа телим сүнми янарга. Атылган йолдыздай адашсаң юлда, йөгереп барырмын каршы алырга. Йолдызым, йолдызым, яндырып күз нурым, син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Йолдызым, йолдызым, яндырып күз нурым, син минем җирдәге бәхетем йолдызы. серле карашың. Өзелеп сөям аңла җанашым. Йолдызлар күп алар, була төрлесе. Сине минем өчен иң кадерлесе. Йолдызым, йолдызым, яндырып күз нурым. Син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Йолдызым, йолдызым, яндырып күз нурым. Син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Лучшая пара. Син мине аңласаң, чынлап яратсаң, кирәкми миңа бер чит йолдызда. Якты нурлар сибеп, яшик бу җирдә. Ерак йолдызлар калсын хыялда. Йолдызым, йолдызым, яндырып күз нурым. Син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Йолдызым, йолдызым, яндырып күз нурым. Син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Рифат Зарипов. Алла! О, Денис, кто-то подожди. Инструментны бир. Бердән-бер урыс егете Денис. ФСБшник икәнен әйтимме? Бик зур рәхмәт, якын дуслар. Ой, Алла рәхмәт. Менә үземә шушындыйрак җырлар ошый инде алай. Сикереп йөри торган. Бу яңа төрле стиль. Чикерткә стиле дип атала. Киләсе елга филармония кырында зур чикерткә күрсәгез аптырамагыз, яме? Бу тагын концерт куя икән дип уйларсыз. Менә тагын бер костюм бар. Алыштырып чыгыйммы? Менә мин костюмны алыштырып чыгам. Менә чикерткә дигәннән чикерткә нәрсәдә уйнарга ярата әле ул? Скрипка, дәйме? Менә безнең кызыбыз, менә скрипачкабыз, үз сез махсус сезнең өчен генә әзерләгән бик тә җырлата да торган көе бар. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Рената Ибрагимова. Рената Ибрагимова. Ренаточка. Ибрагимовочка. Кәчтүмнәр калмаган. Җәмәгать, менә без бит мактана башлаган идек Саба районы дип тә, егете дип тә. Менә Казанда өзелеп-өзелеп җырлыйсым килә инде, Рифат. Пожалуйста, кул чапсыннар инде. Ну, безнең Сабада да концерт куясы бар, конечно. Шуңа күрә, пожалуйста, кул чабып каршы алыйк әле. Алмаз Латыйпов үзенең бер матур җырын сезгә бүләк итә. Сандугачлы язларда чәчәк ата сиреннәр. Сине генә яратам дип пышылдыйлар иреннәр. Мәхәббәтнең хисләре, эх, бу сирин исләре, әллә нишләтә күңелне сандугачлы кичләре. Мәхәббәтнең хисләре, эх, бу сирин исләре, әллә нишләтә күңелне сандугачлы кичләре. Шәмәхә ак күксел зәңгәр, зәңгәр сириннәрнең төсләре. Әйләндерә башкайларны сирин чәчәк исләре. Мәхәббәтнең хисләре, эх, бу сирин исләре, әллә нишләтә күңелне сандугачлы кичләре. Мәхәббәтнең хисләре, эх, бу сирин исләре, әллә нишләтә күңелне сандугачлы кичләре. Биш почмаклы йолдыз сыман сирин сөю чәчәге. Өзелеп өзелеп сөйгәннәрнең гөл булыр киләчәге. Мәхәббәтнең хисләре, эх, бу сирин исләре, әллә нишләтә күңелне сандугачлы кичләре. Мәхәббәтнең хисләре, эх, бу сирин исләре, әллә нишләтә күңелне сандугачлы кичләре. Мәхәббәтнең хисләре, эх, бу сирин исләре, әллә нишләтә күңелне сандугачлы кичләре. Сандугачлы кичләре. Алмаз Латыйпов. Берәр нәрсә эшләп мин костюмны таба алмыйм. Җырлагыз, биегез, берәр эшләгез. Чыгыгыз инде берәрегез. Исәнмесез, хәерле кич. Сез уйлыйсыздыр инде бу буа җүләре нишләп йөри монда дип. Сез көттегезме соң мине? Ой, рәхмәт. Ой, рәхмәт. Сез шатмы мине күрергә? Бик зур рәхмәт. Дөресен генә әйткәндә, миңа бит бөтен җирдә шатланалар. Кая гына барсам да килеп керүем була. Ой, Шарапов, син генә җитмисең дип каршы алалар. Менә килергә булдым әле. Ябык ябыкны поддержать итәргә тиеш бит инде ул. Рифат, Әү. Син әзерме? Әзер менә. Мин сиңа да күп костюмнар алып килдем. Бу нәрсә соң бу? Официант киеме алып килгәнсең бит син. Моны ашыгып кына моныкын кигән идем, официант киемнәре булган. Ярамаган безгә. Ярамаган. Кара әле, теге юлы бергә җомга кичендә идек бит инде. Әйе. Шуннан бирле безне икебезне бутыйлар хәзер. Бутамаслык түгел. Юк, менә әйдә, халыктан сорыйк әле. Без менә без Рифат Зарипов белән нәрсә белән охшаган? Ник Ник сорыйсың син аны? Бер буада шулай сораган инде ул, без нәрсә белән ошаган дигәч, зал белән кычкыралар. Колак! дип. Ну, колак, колак дигәндә, синең колак зурраграк әле, по-моему. Эй, ой, ой, нәрсә сөйли кара. Үзең җилгә каршы йөгерә аласыңмы соң? Ә синең җил арттан булса, күзләрең томаламыймы? Нормаль. Менә ул миннән шулай көлгән була инде. Менә Рамилнең колагын сөйлим инде, Рамил. Минекеннән сорый, тумыштан шундыймы синең колагың, ди сәхнә артында. Тумыштан шундый шул. Аныкы 2 яшьтә үзгәргән икән. Нап нормальный колак булган. Әтисе, әтисенә генә калдырган да әнисе 2 яшьлек чагында. Әнисе Казанга киткән, буа егете бит инде. 2 яшьлек бала нәрсә эшләмәс, бер сутка эчендә әнисе йомышлары белән Казанга килгән. Шул йокыга киткәч, шул йомышын үтәгән инде бу. Әтисе инде моны болай яткырып булмас инде, дип, ваннага су тутырып, йоклаган баланы уятмыйм дип, колакларыннан гына тотып, ваннада. Шул вакыт әнисе кайтып кергән. Күргән дә бу хәлне. Нишлисең, хайван, баланың колагын өзәсең бит, дигәч, атасы әйтә ди, колагы ерунда, кул пешәле монда, ди икән. Рәхмәт. Рәхмәт. Үзең сөйләдеңме шулай дип? Ярар, ник бөтенесенә сөйләргә мин Рифат аны. Кызып киткәч. Сөйлисе килә. Син колак дисең, мин бу колаклар белән универсиада вакытында водный плаваниеда чуть рекорд куймадым. Ник куймадың соң? Беренче урын алган булыр идем әле. Сул колакны көзән җыермаган булса. Шул. Беләсең килсә, мине күбрәк беләсеңме кемгә охшаталар? Кемгә? Кемгә? Тегеләргә? Бар бит. Кем? Ни? Данир Сабировка. О, нәрсәң белән охшаталар соң Ну, сине? белмим, яхшылап кара, менә мин Данирга нәрсә белән охшаган? Тукта, борылма. Колак димме соң инде, белмим. Ага, колак. Аның колагы минем колак янында дюймовочка гына. Ага. Не, син яхшырак кара. Каш! Сезнең икегез дә кап-кара каш янып тора торган. Каш. Аның простой каш, минем кашлар бит иномарка. Ничек иномарка? Менә яхшылап кара. Мазда знагын күрәсеңме? Әле мин монда аудио знакларын да күрәм. Мазда гына түгел. Ай, ай. Ә син кемгә ошаган? Кемгә? Үземә ошаган? Ошаган, чикерткә. Клибыңны карадым инде, теге җыр башында бер сикерә, җыр ахырында кире төшә нәрсең. Ә, син бит копия теге мишәр егете теге бар бит. Фирдүс Тямаев. Булмагае, без аның белән туганнар бит. Ничек туганнар? Ничек туганнар? Менә Фирдүс белән очраштык та, Фирдүс әйтә, без бит синең белән туганнар икән, брат, ди. Менә ул Нурлат районыннан, без ерак түгел, Камышлы районыннан инде. Хәтерли, мин дә аптырадым. Ничек алай дип. Хәтерлисеңме, 2006 елда Нурлатта фермерство көчәеп китте дә, ди, бездән бер үгезне сезнең авылга саттылар, ди. Сезнең сыер янына гына килмичә калмагандыр, ди. Мин әйтәм, синеке шул булыр инде. Менә шуннан туган дип йөри мине үзенә күрә. Ну, Фирдүс, Фирдүс инде ул. Син Данир дисең дә, Фирдүс. Зинһар, менә Рифат алай әйтмә әле. Фирдүс, Фирдүс, ә менә Данир сәхнәгә чыкса, анарга тамашачы өч артистка караган кебек карап тора. Үзе бии, үзе җырлый, үзе пародия күрсәтә. Ул бит теге кофе три в одном. Кофе три в одном. Ну, мин килешәм, мин һич тә каршы килмим. Риза, әйе, талантлы җегет. Фирдүс тә ким түгел. Фирдүс тә үзе җырлар яза, үзе котырып бии, үзе җырлый. Энергичный җегет. Кофе булмаса да, пакетиковый чәй. Нормально гына салып чыксаң, бөтенесенә җитә. Әле аның, менә минем сыман гап-гади ул, аның эчендәге тышында. Кая? Эчендәге тышында? Ага. Эчендәге тышында. Эчендәге штанында аның. Нәрсә сөйлисең син? Ник ишетмәдеңме? Нәрсәне? Ну, ярар, тыңла. Диджей, музыку. Hey, Казан! Бергә, бергә, ха, ха, ха. Данир! Фирдүснең рецебы дип. Ой, үләм, үләм, нишләдең соң син, Фирдүс? Халык синнән җыр көтә, ә синең эшең китә. Ой, үләм, үләм, нишләдең соң син, иркәм? Кура җиләге пешә, ә синең эшең китә. Ну, Фирдүс бит мишәр малае, сүзсез калмый. Ул монда булса ничек ди? Казань! Поехали! Вместе! Яшәп була бу дөньяда дусларсыз, туганнарсыз. Юлда кымыз алып эчсәң, үкенечкә калырсыз. Алга бардым, тапмадым, артка бардым, тукталдым. Агым судай агып китте, акканын да сизмәдем. Алга бардым, тапмадым, артка бардым, тукталдым. Агым судай агып китте, акканын да сизмәдем. Казан, поехали! Hey! Казан! Хоп! Хоп! Китә. Фирдәр сине ишетсә, ул сине тотып сүгә. Ә Рәшит абый ишетсә, ул совсем судка бирә. Салаватка көнләшмә, Нәфкәткә син эндәшмә. Айдар хәзер депутат, тоттыра сиңа китап. Эй, мин Данира, син Тямай, иди гуляй, не мешай. Мин сәхнәдә булган чакта син совсем кече малай. Син Норлат, мин Азнакай, бездә халык бик тә бай. Син мишари, не шали, мин бит биим от души. Данир дия идем, акырып көлә идем. Артист булырсың дип белмәдем. Язмыштан юк узмыш, шулай бара тормыш. Җомга кичләрендә күрмәдем. Узды ничә җомга, калдык без бит уйга. Әллә киттеңме син зур ялга? Күренмисең бер дә, кирәк бит син безгә. Тамашачы көтә бит көндә. Узды ничә җомга, калдык без бит уйга. Әллә киттеңме син зур ялга? Күренмисең бер дә, кирәк бит син безгә. Тамашачы көтә бит көндә. Фирдүс дустым, сиңа әйтәм, халык безне ярата. Фирдүс дустым, сиңа әйтәм, халык безне ярата. Икебез дә энергичный, халык шуңа шакката. Эх, Мәккә, Мөкәррәмә, Мәдинә, Мөнәвәрә. Казанда булган хәлләрне сөйләмик берәүгә дә. Эх, Мәккә, Мөкәррәмә, Мәдинә, Мөнәвәрә. Рифатта булган хәлләрне сөйләмик берәүгә дә. Артист халкы шундый инде мактаганны ярата. Артист халкы шундый инде мактаганны ярата. Икебез дә дус булыйк без, әнә халык кул чаба. Эх, Мәккә, Мөкәррәмә, Мәдинә, Мөнәвәрә. Казанда булган хәлләрне сөйләмик берәүгә дә. Рифатта булган хәлләрне сөйләмик берәүгә дә. Казан, Сандугач, вместе! Хоп, хоп, хоп. Бергә! Бакча артындагы талда өздереп сайрый бер кош. Яңа ел икәнен белми, һаман сайрый тиле кош. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә син теләгемне. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә син теләгемне. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Хоп! Всё! Фирдүс Тямаев, Данир Сабиров һәм Рамил Шарапов. Рифат Зарипов. Рәхмәт. Рамил Шарапов. Рифат Зарипов. Бик зур рәхмәт. Ярты бисым каелып калды ахры. Алланың рәхмәте булсын. Кара әле. Фирдүс булып җырлап 2 минут түзеп булмый. Үзе 3 сәгать ярым шулай. Рифат. Тагы да кызыклаша. Киттек. Ах! Әлфис Галиуллин! Татар моңы конкурсы лауреаты Әлфис Галиуллин! Алла! Монда море. Монда море. А. Рифат улым, сандугач керде күңелгә дигән җырыңны җырла әле. Таһир апа, сәлам. Ташкенттан рәхмәт дигән. Тәскирә апа, сез бит дөрес килмәгәнсез. Сандугач керде күңелгә бит безнең остаз җырлый. Салават Зәкичтән сораган идем, бер Салават Зәкич үзебезнең концертта Сандугач керде күңелгә җырын җырлыйм әле. Хоть күгәрчен, күгәрчен керде дип җырлады. Рөхсәт ит фатир ачкычы тапшырырга. Сибгат Хәким 5 дигән адресын да биргән. Кая? Адресы буенча барабыз бит. Смотрите. Соңгысы язганнар Рифат. Рәхим итегез филармониягә алдагы тантанага. Без сезне бик яратабыз, халык йөрәгенә тамам үтеп кердең, уңышлар дигән. Рәхмәт һәм һәрберегезгә дә язганыгызга. Менә әле Әлфисне карап торганда гына сокланып карап торабыз. Энергичный җегет инде. Менә әле аның кызык яклары да бар. Ул теге сәхнәдә ачылып бетә алмый. Яшь бит әле, әле ачыла инде. Менә Кирам абый Сатиев бар шундый ак баянда элек уйныйдыр. Илһам абыйларга, Әлфия апаларга Кирам абый Сатиевны хәтерлисең инде, Менә ул безнең Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетында белем бирә, укыта, балалар тәрбияли. Әлфис инде шул группада укый. Алар инде Кирам абыйга да пародияләр эшлиләр инде, аның сыман кыланалар инде, бергә шаярышып та, көлешәләр дә. Кирам абый сөйли, 1986 елны Яр Чаллы шәһәренә концерт куерга бардык та, Илһам абыйныкындый зал тулы, шыгрым зал, ди, тамашачы җыелган, концерт башланып китте, матур гына бара, ди. Илһам абый чыгып җырлады, алып баручы чыкты да игълан итә, ди. Хәзер Кирам Сатиев баянда уйный дип әйттеләр дә, ди. Эй, чыктым бөтен бәләкәй, зур, олы гармуннарымны күтәреп, ди, бәләкәен дә уйныйм, зурысын да уйныйм, ди. Ахырда курайда сыздыра башладым. Халык дәррәү килеп кул чаба, сызгыра, ди. Мин баш иям, ди, рәхмәт, рәхмәт, дип әйтәм, ди. Зал тынычланды да, арада бер ир-ат салыбрак кергән ахрысы, ди, арттан кычкыра, ди. Кирам! Кирам! Әй, әйе, тыңлыйм мин сезне, дип әйтәм, ди. Кирам, молодец, шәп уйныйсың! Бер 150 грамм кабып чыксаң уйный аласыңмы? Дип кычкыра, ди. Аптырадым, мондый сорауны биргәннәре юк иде, ди. Соң 150 генә грамм капсам уйныймдыр инде, дип әйтәм, ди. Молодец! Ә бер үзеңә бер ярты штанга уйный аласыңмы? Дип кычкыра. Соң нигә уйнап торам бит әле, дип әйттем, ди. Кирам абый, сөйлә, балакаем, дигәнгә сөйлим. Ул үзенең шушындый кызык хәлләр белән үзенең китапларын да чыгарды инде, афоризмнар белән. Менә хәзер сез дә уйлап куйгансыздыр инде, боларның да баянистлары эчеп чыга микән инде дип. Юк, җәмәгать, безнең төркемдә берсе дә эчми. Концерт башланганчы. Юк, ох, монда кая яшьләр бит, һәрберсе 20-25 яшьлек җегетләр, кызлар, кая эчү монда? Һәрберсе мәхәббәткә кереп чумган. Монда өйләнгән, кияүгә чыккан кызлар да юк, өйләнгән егетләр дә юк. Һәрберсе мәхәббәттә, җегетләр инде алар интернетта, контактта, көндә мәхәббәт, мәхәббәт дип сөйләгәч, мин болардан сорарга булдым, нәрсә соң ул мәхәббәт дип. Һәрберсе үзләренчә менә аңлаттылар инде мәхәббәтне. Мин инде боларныкы белән генә килешеп бетә алмагач, авылга кайткач, бабайдан сорадым, бабай, Яшьләрнеке белән бик килешә алмадым. Нәрсә соң ул мәхәббәт? Аңлат әле. Яшьләр яратуга гына әйләндереп калдыра дигәнем. Бабай инде мәчет карты, оныгы сорагач, эй, куанып, тәһарәтләнеп килеп, кереп утырды да, улым, утыр шушында, ди. Бисмиллаларың әйтеп утыр, хәзер аңлатам мин сиңа. Улым, мәхәббәт ул Улым, син аны берәр олырак кешедән сора әле лучше, ди. 87 яшь. Анардан да олы кеше каян табасың инде? Дим, ярар, рәхмәт. Ну инде, улым, төрлечә мәхәббәт була. Туган җиргә мәхәббәт, э, туган якка, кошларга, табигатькә, әти-әнигә, сөйгән ярларга, сөяркәләргә дә мәхәббәт бар, ди. Тәм, аһа, аңлашылды. Сиңа кайсысы кирәк, дип сорый. Тәм, барсы да кирәк иде, булды инде уже. Менә баянистлар дигәннән, бик энергичный, шулай ук татар моңында катнашып гран-при яулаган җегет, сез аны беләсез инде, Булат Шәрипов дигән Саба районыннан бик энергичный баянист җегет бар. Менә шул җегетне өйләндердек ноябрь аенда. Башлы-күзле булды. Мы или күзсез-башсыз калдымы? Ха, өйләнгәч аңламассың бит яшьләр нәрсә булганын. Шул җегетнең туен уздырдык та, бу миңа инде акча сузып маташа, Рифат, менә туен уздырдың, рәхмәт инде, ди. Мин әйтәм, син нәрсә инде, брат, бер-беребезгә ярдәмләшеп яшик дигәч, Рифат, ди, акча алмыйсың инде, мин, ди, матур-матур җырлар да язгалыйм, берәр җырымы сиңа тәкъдим итеп карыйм әле, җырларсың, ди. Менә үткән, онытылган, күңел түрләрендә генә сакланып йөри торган беренче мәхәббәтләргә багышланып җырлый торган җыр яздым, ди. Ну, моны нормальный җырчы җырламый инде, но сиңа бара, ди. Тәмбир, әйдә. Тыңлап карадык та, чыннан да үткән беренче мәхәббәтләргә багышланган, сүзен Рөстәм абый Законов язган, менә болай дигән, шундый мәгънәле инде ул, мин аны шаяртып кына әйтәм. Бүген килмә дисең, йөрмә дисең, нервыма тимә дисең дигән. Тыңлап карагыз әле, беренче мәхәббәтләрегезне уйлап утырыгыз. Хотя бы соңгыларын кемнәр булды икән дип. Сөям дидең, мин дә гашыйк идем, гомерлеккә диеп яраттым. Парлы булыйк, бергә калыйк дидең, биргән вәгъдәңне оныттың. Бүген килмә дисең, ярым бүтән дисең, җаннарымны өтә бу сүзең. Күзләреңнән күрәм, алдашмыйлар беләм, һаман яратасың син үзең. Онытып, кил яныма очып, башкаларга килми бирәсең. Бердәнберем, син минеке диеп, киләсең, шашып сөясең. Бүген килмә дисең, ярым бүтән дисең, җаннарымны өтә бу сүзең. Күзләреңнән күрәм, алдашмыйлар беләм, һаман яратасың син үзең. Кичләр җиткәч, көтә безнең тирәк, миңа бары, бары син кирәк. Ятны түгел, сине сөя күңелем, син булмасаң түзмәс бу йөрәк. Бүген килмә дисең, ярым бүтән дисең, җаннарымны өтә бу сүзең. Күзләреңнән күрәм, алдашмыйлар беләм, һаман яратасың син үзең. Бүген килмәсең, Бүген килмә дисең, ярым бүтән дисең, җаннарымны өтә бу сүзең. Күзләреңнән күрәм, алдашмыйлар беләм, һаман яратасың син үзең. Һаман яратасың син үзең. Күзләреңнән күрәм, алдашмыйлар беләм, һаман яратасың син үзең. Рифат Зарипов! Бик зур рәхмәт аңа. О, Назик, о, Назик. Бик зур. Алла. Шәһри Казанлылар, Люция апага бик зур рәхмәт. Ә-ә-ә. Әйе. Ой, рәхмәт. Алланың рәхмәте булсын, бик зур. Бәхетле, акыллы, иҗат юлларыңда бик әйбәт булсын, җаным. Нәкъ аның. Амин, амин. Абыйның концерты аена икешәр карыйбыз августта. О, рәхмәт. О, зур кеше. Ябык ябыкны поддержать итәргә тиеш дигәч, ничек мин чыкмыйм инде, Вадим Захаров та килгән. Не? Чын бу җыр бик истәлекле тарихи җыр бит инде бу килмә дисең дигән җыр. Бу август аенда яңа фатирга күчкән генә вакыт әле бу минем анда яшәгәнне белмим, 8 этаж. Төнге сәгать 2-дә акырып татарча җыр җырлый дворны тутырып бөтенләй. Төнге сәгать 2 август ае. Мәйтәм, торып карыйм икән, юк микән, вроде Салаватка да ошаган, юк бу, мәйтәм, нормальный кеше безнең дворда Салаватны тыңлаган, ишеткән юк әле. Чыгып балконга чыгып карасам, 4 ишеген ачкан, машинасы белән басып, биеп басып тора менә шушы. Кемгәдер карый балакаем, ярты сәгать җырлатты да, аннан соң кайтып китте. Килмә дисең дип җырлады, җырлады. Менә шушы килмә дисең дигән дигәнең кил дип әйтсә дип бер набор җыеп алып килдем сиңа. Кыек монда утыручы тамашачыларның күбесе, күбесе дип кайберләре сине кыек шәүлә вакытыннан ук беләләрдер, шулай бит. Юмор театры аларның шәүләләре таралды, кыеклары калды дигәндәй. Йөрисез, молодцы, менә туры булгачтын чыгып булмый. Анда бер Кама сутра дигән китап турында бар бит. Менә монда бар, китабы да бар, инструкциясе дә, запчастлары да дигәндәй. Куанычын күрегез, яме? Давай, уңышлар сиңа, брат. Исән, исән сау бул. Алмаз Мирзаянов. Якын дус, яшь егет, талантлы егет. Алып баручы, алып кайтучы. Менә 6 февральдә килсәгез, Вадимның концертына. Конечно, әллә инде Кама сутралар китер. Рәхмәт, иптәш, февраль ае тамашасына. Ой, рәхмәт! Менә бит. Алла рәхмәте булсын. Бик зур рәхмәт. Менә шушындый Шушындый мәхәббәти ирәк җырлар инде. Алмаз сөйләп китте дә бу җырны. Бер кыз белән аерылышкан идек. Соңгы тапкыр күрер өчен телефонында калган иде. Шуны да җырлап карадым, чыгарып бирмәс микән дип. Бирмәде. Менә бу җырның тарихы ярар. Мәхәббәткә кагылышлы җырларны инде без күпчелек җырларга тырышабыз инде. Кайларда? Мәҗлесләрдә, туйларда, юбилейларда, туган көннәрдә, теге бәйрәмнәрдә бит инде теге салат ашар өчен генә җыелмыйбыз. Котлашып, җырлашып, бер моменты килеп җиткәч, бер абый баян тартып җибәрә, шунарга кушылып барыбыз да җырлый башлыйбыз. Һәр районның, һәр авылның, һәр шәһәрнең үзенең күмәкләшеп җырлый торган җыры була. Һәр мәҗлесләрдә дә инде без нәрсә җырлыйбыз әле? Монда да күбәләк. Күбәләк тә әле бер икесе алмагашын да җырлый икән. Исенә төшкәндә. Эй, безнең менә Илфар инде. Илфар һәр җирдә әйтә теге. Теге бу бу җирләрдә теге районнарга килеп керәбез. Йо, бу районда күбәләкне җырламыйлар, монда нормальный халык. Казанда концерт. Әйтәм, менә Казанда нәрсә җырлыйлар, нәрсә дип әйтерләр икән? Илфар әйтә, Казан халкы тәртипле халык, тәрбияле халык. Алар күбәләкне точно җырламый ди. Ишеттеңме? Күбәләксез яшәп булмый бит инде. Казанда мәк чәчәген җырлыйлар дигән була. Җырларлар сиңа мәк чәчәген. Наркоманнар җыры бит ул. Нормальный кеше күбәләкне җырлый, әйме? Эй, ул күбәләкләр белән сөйләгән хәлләр күп булды инде дә, менә сагын әйт искә төшереп үтик инде. Бер ел элек Мәскәүдән шалтыраттылар, туй уздырырга кил әле дип. Эй, телефоннан татарча сөйләшкәч, инде атлып киттем Мәскәүгә туй уздырам дип. Барып төшсәм, мәҗлестә 140 кеше. Бер өстәл тулып 60-70 урыс утыра. Бер өстәл тулып 60-70 татар утыра. Татар түгел, анда мишәрләр. Циргац мишәрләре. Безнең мишәрләр кебек кенә түгел, алар менә бәбәңне цукып-цукып, цукып-цукып чыгара торган. Ну, алар белән эшләү рәхәт, җайлы халык инде. Теге кытырлап-сырлап тормыйлар, шалт битеңә әйтәләр дә аңлыйсың җилнең кайсы яктан искәнен. Мин инде ике милләткә дә кызык булсын дип, боларны командаларга бүлдем дә җырлата башладым. Урыслар инде үзләренең иң яраткан җырларын сайлап алдылар. Ой, мороз, мороз. Июль ае. Мороз так мороз инде. Нишләтәсең? Бер куплет җырладылар да тындылар. Тәмишәләрдән сорыйм, нәрсә җырлыйсыз дим. Бер цәк күбәләкне җырлыйбыз диләр. Хорошо, күбәләк тә күбәләк. Берешәр генә куплет дип кушкан идем. 5 куплет җырладылар. 17 куплет җырладылар. 29 куплет җырладылар. Кырларына килеп, булды, җитте, рәхмәт дигән идем. Бара кит әле моннан диләр. Читкә китеп бастым инде, сезнең аста калганчы поезд астында калуың лучшедыр дип. Торам, тегеләр инде 40-нчы куплет җырлыйлар, 50-нче куплет җырлыйлар. Урыс өстәлендә утырган бер апа түзмәде. Наталья Син апа миңа килде дә, «Ты что творишь ты?» Что я делаю? Я же слушаю, как они поют. Че синең мишәрләрең эчеп исерделәр, что ли, ди? Мәҗлескә килеп җырлап утыралар. Куда ляжем, куда ляжем, куда ляжем, куда ляжем. Мин әйтәм, апа җаным, извините, не куда ляжем, ә күбәләгем. Что значит күбәләгем, ди? Аңламый. Бабушка, мин әйтәм. При чем тут бабушка? Каян белим, менә без татарлар, мишәрләр, керәшеннәр, башкортлар бергә җыелгач, шушындый күбәләк җырын җырламыйча бер мәҗлестән дә кайтып китмибез, дим. Нет, в чем смысл, ди? Нинди мәгънәсе бар соң 60 куплет җырлап утырырга, ди. Тегеләр инде уже 70 куплет җырлыйлар, без бу апа белән талашабыз. Аңлашабыз инде, талашмыйбыз. Теге апа әйтә, балакаем, аңлыйсы килә бит, ди. Хотя бы бер генә куплетына булса да тәрҗемә ясап, перевод ясап аңлат инде, ди. Эй, бөтен белгән, белмәгән русчаларымны бер җиргә җыйдым да, эшләр эшләмәс башларымны эшләтмәкче булып, күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән дигән җырның бер куплетын урыс апасына русчалатып җырлап та бирдем. Менә хәзер ошаса сезгә дә җырлап күрсәтәм, ошаса кул чабырсыз, ошамаса бер үк чыгып чаба күрмәгез инде, яме. Былайрак яңгырый. Бабочка сядет на цветочек, цветок шевельнется ли? Бабочка сядет на цветочек, цветок шевельнется ли? Моя душа тебя хочет, бабочка моя, кружок мой, птичка моя, соловей, споет ли? Хей! Дөрес әйткәнменме? Теге апаңның күзе маңгаена менде. Аңлады бит бу хәзер 70 куплет нәрсә турында җырлап утырганнарын. У вас все песни такие мыды? Мин перевод ясасам, такие будут, дидем. Әле син аларга алай карап торма, мин әйтәм. Әле безнең татарларның, мишәрләрнең тагын бер яратып җырлый торган җырыбыз бар. Хочешь перевод ясыйм? Әннә гидрек, әннә гидрек, әннәем дигән җырга. Не надо, ди. Аңлады. Ветер откуда дует. Тем шулай. Бу хәлләре үтте, онытылды инде бетте. Икенче көнне Мәскәүдә концерт куясы бар, Салават Зәкиевич төркем белән инде. Төркемдә без 18 кеше. Урнаштырдылар Космос дигән гостиницага, 40 катлы, ул Мәскәүдә Олимпиада вакытында төзелгән инде. Безне 20 нче катына урнаштырдылар. Лифт белән йөрешле, лифт 20 кешене йөртә. Без 18 әү как раз инде. Бергә төшәбез, бергә менәбез, лифтта аерым-аерым йөрмибез. Беренче катта концерт куясы бар бит. Аерым-аерым йөреп булмый, Алла сакласын, Мәскәү бит ул. Концерт башланырга 2 минут вакыт кала, минем кәчтүм өстә эленеп калган. Дим, Салават абый, кәчтүм калган, тиз генә алып төшим әле, пожалуйста. Давай, быстро, быстро, бегом. Чыгып киттем, йөгереп барам коридордан. Дом барып бәрелдем бер охранникка. Әйтәм, здравствуйте, пожалуйста. Пропустите, не, костюм забыл дигән булам. Я на 20 этажу живу, выживаю, как будет на русском, точно не знаю. Пропусти, ә, дим. Иди, ди. Кереп лифтка ашыгып кына бастым да 20 значокны эзлим. 20-гә бастым, лифт ябылды. Пип-пип итте, лифт ачылды. Дим, нишли инде бу? Мин ашыккан. Тагын 20-гә бастым, тагын ябылды, тагын пип-пип итте, лифт тагын ачылды. Нишли инде бу, мин ашыкканда. Лифттан чыктым да, хә, Мәскәүдә икенче көн яшибез бит инде. Русча уверенно сөйләшәм. Рус та болай сөйләшә алмый. Охранник кырына килдем дә, абзай, әй, дядя, у вас там лифт не работает, почини, ә, дим. Теге әкрен генә килде дә бер лифтка карый, бер миңа карый, бер лифтка карый, бер миңа карый. Брат, извини, у нас лифт всегда работает. Просто у тебя вес не хватает, ты. Тегендә лифт эченә язылып куелган икән. Бала-чагалар уйнап туда-сюда йөрмәсеннәр өчен 50 килограмм весы булмаган кеше лифтта йөри алмый. Мине кем беләсез инде? 48 генә. Теге охранник минем белән бергә менеп басып, бергә менеп, бергә төште. Бу хәлләрдән дә онытылдык инде. Тебя коньяк дигән була. Тем коньяк түгел, җаныңа бирәсең монда сиңа. Бу хәлләрдән кайттык, Мәскәүдә бүтән бармыйм дигән булып кайткан идем инде, әле чакырып та торалар һаман саен. Кайттык та монда театрыбызның җитәкчесе Альфред абый Якшимбетов каршы алып тора. Ой, Мәскәүләргә барып туйлар уздырып йөргән буласың. Син нәрсә, тамада, что ли, ди. Ну, мин әйтәм, иногда тамгалый да инде. Төрлечә була. Кара әле, минем дә малайның туен уздырасы бар. Ничә сумга уздырасың син, ди. Альфред абый, извини, гафу ит, сумнар күптән үлде, меңнәр белән занимаемся, дим. Ну, күпме соң, дим. Ну, Альфред абый, сиңа зур скидкалар ясыйбыз да бер 80%. Ну, бер 20 меңгә килеп уздырабыз. Ну бит туегызны уздырганда туйда җырларга бит, туйларга багышланган минем җыр юк, дим. Ә Альфред абый инде җырлар, көйләр яза, сез беләсез инде аны. Эх, Рифат, ди, менә алдан әйтмәдең. Сиңа дип атап, махсус туйларга багышланган менә дигән бер җыр язган идем. Ну, гафу ит, извини, хәзер бәясе 30 мең инде, ди. Менә малайның туен уздырырсың да, өстәп тагы 10 мең бирерсең дә, җыр сиңа була, шуның белән шул расчет булыр, ди. Малайның туен уздырдык, акча сорап тормады инде, җырын бирде. Бу җырны бәлки ишеткәнегез бардыр, бәлки юктыр. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар уйнап килеп, җырлап биеп бергә күңел ачалар дигән. Бармы, юкмы? Бармы ни? Э, әйттем бит мин сезгә, мине монда беләләр дип. Бу җырны белгә, беләсез бит инде, әйме? Белә булгач инде бу җырны җырлап тормыйбыз. Күчәбез икенче. Кирәк. Кирәк диләр җегетләр. Эй, сез моның клибын күргәнсездер инде, әйме? Аның клибы да төшерттек бит әле, теге Нормальный артист үзенең әйбәт җырына клип төшертергә булса, җыя бер 5-600 мең акча, китә чит илгә, чит илнең бөтен матурлыкларын төшертә дә, нормальный клип ясый да, клип сыман күрсәтә. Безнең акча булмау сәбәпле, шалтыраттык Буа театры директоры Раил Садриевка. Теге сакаллы беләсез инде аны, әйме? Чупаш. Булып йөри. Раил абый, сезнең авылда клип төшертеп булмас микән? Трактор кирәк иде дигән идем. Син нәрсә, дурак мәллә? Тем, ну, нормальный кеше сезнең авылда трактор белән клип төшертми инде. Нинди трактор кирәк? Әйтәм, нинди дип, кызыл төстә, арбасы, тележкасы, әрҗәсе алда булган, дүрт көпчәкле дим инде. Син совсем дурак икән, бөтен тракторның да тележкасы артта була, ди. Әйтәм, юк, Раил абый, аңламадың. Менә Менә ничек диләр ул сезләрдә? Бездә Оренбурда башка төрле аның. Ничек? Пыт-пыт? Тракторга пыт-пыт дисезме? Теге кызыл алдында арбасы булган. Пыт-пыт. Әстәгъфируллаһ. Көлмәгез, бездә дә пыт-пыт диләр. Болай гына сорыйм. Төрле җирдә йөрибез, төрле җирдә сорыйм. Каядыр челт-челт диләр. Каядыр келт-келт диләр, пелт-пелт диләр, бетте-бетте диләр. Менә пыт-пыт диләр. Менә әйтәм бит бездә теге Яңа Чишмә районы кызы диләр. Менә алар ягында башка төрле. Ничек диләр сездә? Тепетек. Тепетек. Тепетек дигән трактор була инде, әйме? Үзебезчә авыз тутырып. Пат-пат! Вот ичмасам трактор. Раил абыйга әллә нинди исемнәр әйтеп бетердем. Аңламый да аңламый, аңламый да аңламый. Син әллә нинди тракторлар уйлап чыгарма, ди. Аннары аңлады. Ә, бездә бит аны күт-күт диләр, ди. Тәм Раил абый, бер генә тапкыр кабатла, пожалуйста, бер дә матур яңгырамый. Ну, бу тавык инде, тракторны тапканнар, әзерләделәр, кайттык, клибын төшерттек, нормальле гына килеп чыкты. Рус әйтмешли, клибы черт с ним. Җыры шәп менә. Нинди генә мәҗлестә булсагыз да, туйларда булсагыз, җырла, эх, кәефләр күтәрелеп китә торган җыр инде бу. Бу җырны җырлаганда теге басып кына җырлап булмый, котырып-котырып биисе килә. Бөтен җир кычытына. Шуңа күрә бергәләшеп җырлыйк әле. Менә Рөстәм абый Законов язган сүзләрен Әлфред абый Якшимбетов көен иҗат итеп бирделәр. Һәм бу җырга 2 ел була инде. Туганнар, тумачалар, кодалар, кодачалар, уйнап көлеп, җырлап биеп, бергә күңел ачалар дигән җыр. Бергәләп җырлыйк әле. Казан! Якын күреп җыелган сезне дуслар, дусларсыз яшәп булмый бу дөньяда. Тормыш матур була ул дуслар булса, якын туганнар гел яныңда булса. Туган тумачалар, кода кодачалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумачалар, кода кодачалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Матур теләкләр сезгә һәммәбездән, кода кодача күрше күләрдән. Баллансын әйдә әче шәрәпләр, кияү киленне сөеп үпкәндә. Туган тумачалар, кода кодачалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумачалар, кода кодачалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Егетләр, давай! Оп! Ятларны җанга кертми гел күрегез, гомеркәйләрнең парлы сәйләнен. Бәхеткә сөенеп үтсен һәр көнегез, Кайгы хәсрәтләр үтсен. Әйләнеп бергә туган тумачалар, кода кодачалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумачалар, кода кодачалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумачалар, кода кодачалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Рифат Зарипов! Бик зур рәхмәт, сәйдәпсезләр! Рәхмәт, Әлфрид абыйның килене! Әткәйдән сәлам, ди. Ох, чәчәкләргә күмәләр. Бик зур рәхмәт, Алла рәхмәте булсын. Эй, бу биючеләр кырында минем былай иттереп тору. Бу бию түгел инде бу. Бу теге әтәч тавыкны таптаган сыман гына. Әтәч дигәннән бер әтәч тавыкны куып киткән ди бит. Ну тотсам, ну тотсам дип бара ди. Алдан тавык йөгерә икән. Әллә тоттырырга инде, әллә тоттырырга инде. Аның бит хәзер тавыкларда әллә нәрсә төсле. Әтәчне котырталар, котырталар, котырталар да. Качалар. Әтәч нишләсен, китә целенаправленно, берегезне булса да хәзер дип. Ул бит инде күршегә керә алмый. Күршедә үрдәкләр. Статья. Алла сакласын. Теге мактанчыгырак та тавык эләксә бөтен әйбәттең башы инде. Ой, кой, бройлер мактанчык инде. Йортта җим чүпләп йөриләр икән, авыл тавыгы да бройлер. Бройлер инде эттенә, төртенә авыл тавыгы кырыена килгән дә сорый ди. Туганкаем, син ничә тиенлек күкәй саласың ул? Авыл тавыгы инде андый искусственный йөз ясый белми. Дөресен әйткән, эй җаным, гомерем буе 2 тиенлек күкәй салам инде, гомерем буе 2 тиенлекне дигәч, ой, дешевка дип әйтә ди. Беләсең килсә, мин бит 5 тиенлек күкәй салам дип эре генә атлап китеп барганда, авыл тавыгы әйтә ди, сал, сал, 3 тиен өчен күт җыртып утырасың юк әле ди. Нормальный сөйлим, нормальный, Альбина, борчылма. Әллә нәрсә сөйлисең ди. Кызыбрак кителәм шулай кайвакыт. Теге туганнар, тумачалар дигәч, туганнар кырында дип хис итеп ташлаганмын үземне. Гафу итегез инде, әмма берүк. Мин мондый зәвыксыз әйберләр сөйли торган кеше түгел. Мин менә киемнәргә карап та әйтеп була. Интеллигентный җегет ахрысы бу дип. Акыл буенча да интеллигент дигәннән менә интеллигент дигәннән җәмәгать теге гел шырды-бырды әллә нәрсә генә сөйләп, әллә нәрсә булмас. Менә менә шул кодачалардан соң мин сәхнәгә чакырасы килә, безнең җырлар буенча тулыландырып, баетып, безне менә арттан ничек дип әйтим икән инде, ярдәм итеп тора торган шундый авторларыбыз бар. Ул инде әлбәттә Салават җыр театры, Салават абыйга бик күп җырлар белән ярдәм итеп тора. Менә шул кодачаларның да әлбәттә 5 җыр авторы, 6 җыр даже керде безнең программага. Рөстәм абый Закон, Рөстәм абый. Концертта бит инде бер серьезный кеше булырга тиештер. Монда Рифат туган, монда серьезно була торган формат түгел бу. Бит уйлап, уйлап, уйлап утырдым да, бүген көне буе язган докладымны кирәксәгә тыгып куйдым. Сиңа инде теге татар эстрадасы турында бик ул иттереп сөйләрмен дип чыккан идем, сөйләрмен дип уйлаган идем. Әмма ләкин аның кирәге юк бүген. Чыннан да монда сезнең үзегезнең формат. Менә 2 көн элек Салават Зәки шалтырата. Рөстәм, менә анда Рифат теге Оренбургскийның концерты берсендә үзем килергә уйлаган идем. Срочно туры килде Ульян ягына китәргә. Син анда әзрәк кенә күз колак бул инде. Бик үк ышкынып китмәсеннәр, бераз контрольдә, контрольгә ал инде дигән иде. Күрәсең, андый шикләнү дөрес булгандыр. Еще аның янында теге буаныкы Шәрәпов та була ди. Әмма ләкин бусы инде шаяру. Ул чыннан да үзенең укучысы өчен чыннан да куанып беренчедән, менә үзенең беренче сольный концерты дип инде шатланып әйтте инде. Аннан соң инде билгеле үзе ясаган чүлмәк бит чикләнгән, бераз борчыла торгандыр инде. Әйе. Шуңа күрә беренчедән Салават Закиевичтан, аның бөтен коллективы исеменнән һәм безнең инде бергәләп эшли торган Альфред абыең исеменнән сиңа киләчәктә шундый иҗади яңадан яңа иҗади уңышлар телибез. Шулай итеп халкыбызны шушындый яңа форматта сөендер. Аллага шөкер, менә барыбыз да рәхәтләнеп ял итеп утырабыз. Теге, ну, серьезный җырларны җырларсың яшең җиткәчтен. Серьезный җырлар җырлаучылар шулай ук күп, әмма ләкин бу синең үзеңнең формат, молодец. Без сиңа телибез бары тик иҗат. Шәрәпов. Кайсы ул? Бусы кызларныкы, бусы ир-атныкы. Менә без сиңа Салават Зәкиевичның шикләнүе аның хактыр инде менә үзенең бөтен театр группасы белән төшкән әлеге фоторәсемен элеп куйсын башына ди, мине дә онытмасын ди. Артык бушанып китмәсен ди. 24 сезонда бөтен яшьләр коллектив төшкән ди. Ә бусы, бусын мин инде, бусын сиңа бирмим. Биредә утыра Рәмзия ханым. Сезне дөньяга китергән әниегез һәм әтиегез, мин рәхәтләнеп Рәмзия ханымга алып төшәм бу бысын. Так, бысын тоттыра чыгарып. Уңышлар киләчәктә дә. Бик зур рәхмәт, Рөстәм абый, Алланың рәхмәтләре булсын. Шулай сез зурлап килгәнегез өчен, бүләкләр өчен. Алла, монда кем генә юк. Бик зур рәхмәт. Рөстәм абый Законовка бер рәхмәт әйтеп кул чабыйк әле. Ул матур иттереп шигырьләр дә язган иде. Формат Менә бит шуны әйтәм. Менә хәт хәтер шулайрак шул. Мин мине сүккән булгансың, буласың хәтерең юк дип. Бусы доклад, бусын тыгып куй. Әһә. Асын инде укырсың. Ә бусын инде чыннан да бусын әллә искә төшердең. Рифат Зариповка Оренбурдан дисәләр дә, безнеке син, Рифат. Көлдерәсең, җырлатасың, булдыра торган ир-ат. Башка чыгып югалмадың, үз юлың таптың, Рифат. Безнеке дип күкрәк кага хәтта мәшһүр Салават. Син булганда чын туй була, кодаларның күңеле шат. Туйдан туйга кунак булып йөреп ята бүген безнең Рифат. Кодагыйлар да мөкиббән биеп җибәрсә Рифат. Яшь җилкенчәк күзен алмый, тик ашыкма әле, Рифат. Бер хатынга синдәй байлык күбрәк булыр, ялгышма. Ходай язган үзе килер, өйләнергә ашыкма. Күрәсеңме, күпме кызлар күмә сине алкышка! Рөстәм бик зур рәхмәт, Алла рәхмәтләре булсын. Рөстәм, менә матур кызлар дидең дә син, әйме? Син беләсеңме соң, бу концертта безнең менә тагын бер кунагыбыз бар, әйме? Менә син яраткан җырчыны чакырдык бит без. Менә Рөстәм абыйның яшь кызларга күзе төшсә, шуны аерыла алмый инде. Гел карап тора аларга, җырлар яза, җырчы кыз. Кем икәнен аңладың инде. Сәхнәдә җәмәгать көчле алкышлар белән каршы алабыз. Татар моңы конкурсы лауреаты Ләбибә! Ләбибәгә шулай ук уңышлар, шулай шулай ук Салават Зәкиевичның Салават Зәкиевичның укучысы, уңышлар! Бик зур рәхмәт. Яратам дип дәшәсең дә, нигә соң югаласың? Ялындырып йөрүеңнән, белмим кайчан туярсың. Сине көненә көтә көтә, арып беттем бит инде. Түземлегем чиксез түгел, шаяртып йөрмә мине. Сине көненә көтә көтә, арып беттем бит инде. Түземлегем чиксез түгел, шаяртып йөрмә мине. Аман болай уйнап йөрсәң, ялгыз калырсың әле. Йөрәгеңне сагышларга син дә салырсың әле. Сине көнедә көтә көтә, арып беттем бит инде. Түземлегем чиксез түгел, шаяртып йөрмә мине. Опа! инде. Түземлегем чиксез түгел, шаяртып йөрмә мине. Сине көндә көтә-көтә арып беттем бит инде. Түземлегем чиксез түгел, шаяртып йөрмә мине. Сине көндә көтә-көтә арып беттем бит инде. Түземлегем чиксез түгел, шаяртып йөрмә мине. Сине көндә көтә-көтә арып беттем бит инде. Түземлегем чиксез түгел, шаяртып йөрмә мине. Түземлегем чиксез түгел, шаяртып йөрмә мине. Шаяртып йөрмә мине. Опа! Рөстәм Закманов сүзләре, Марат Бухин көе. Шаяртып йөрмә мине. Бик зур рәхмәт, хәерле кичләр. Ә хәзер сезнең өчен Салават абый репертуарындагы иң беренче җырларның берсе, минем беренче җыр Урсал тауда карлар. Бик зур рәхмәт. Мин җырлыйм, дуслар. Ә сез зал белән күтәрелеп, «Һей!» дип кычкырыгыз. Киттек. Егетләр. Ярларына кайтты елга, яшелләнде киң ялан. Урсал тауда күк өселде май, әллә шуңа моңланам. Бергәләп үтте айлар, көтә Зәйләп, суларында йөз алмый. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмый. Үтте айлар, көтә Зәйләп, суларында йөз алмый. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмый. Яшьнәп яшелләр көйдерсә, яңгырда калып чылан. Урсал тауда кара урман, керсәм чыгалмам сыман. Үтте айлар, көтә Зәйләп, суларында йөз алмый. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмый. Бергәләп үтте айлар, көтә Зәйләп, суларында йөз алмый. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмый. Көзләр килде төсләр төрле, алтын бизәк айгына. Урсал тауны сары сарган, әллә шуңа кайгырам. Үтте айлар, көтә Зәйләп, суларында йөз алмый. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмый. Бергәләп үтте суларында, Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Оп, барам инде түз алмыйм. Опа, барам инде түз алмыйм. Эх, бер, ике, һәм бергәләп үтте айлар, көтә Зәйләп, суларында йөз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. әлбәттә, Сәйдәшләр. Сәйдәш бию театры артистлары. Җитәкчеләре Таһир Латыфуллин. Сәйдәшлеләр. Нормальныймы? Бүтән әйбер калмаган. Кемнекендер кидем инде. Я, үземнеке бу. Шушының белән беренче класска укырга барган идем инде мин. Шушының белән мәктәпне тәмамладым. Әни әйтә, улым, шушы кәчтүмеңә сыйганда өйләндереп тә котылыйк инде, ди. Ну, әни әйтте дип кенә теге ашамыйча эчмичә йөреп булмый инде. Ашала. Өч тапкыр. Понедельник, среда, пятница. Аш йөреп булмый. Менә монда язганнар. Рифат, иренмисең, файдасы аз түгелдер дигән. Эй, акчадамыни бәхет? Булса иде евролар диген. Берәү шулай дигәнме? Юк, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә э, нәрсә генә язсагыз да, мин инде теге мактап язган караганда теге чеметеп язганнарны күбрәк яратам инде теге. Турыга әйткәндә, менә шундыйракларны. Әле менә бөтен баянистлар, җегетләр белән карап торабыз, әйдәшләр биегәндә. Баянист җегет Әлфис әйтә, ах, биючеләрнең эшләре җиңел инде, чыгып 3 минут бииләр дә кереп ял итәләр, менә баян күтәреп торсалар, уйнасыннар ялар дигән була. Тәмле һәрбер кешенең үзенең эше бар инде, мәйдәм, син менә үзеңнең эшең белән канәгать, алар үзләренекенә куаналар, без үзебезнеке белән куанабыз. Менә руста шундый әйтем бар бит, везет дигән. Вот везет, диләр, әйме? Русча авыз тутырып, матур иттереп. Менә минем белән укыганда, без Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетында укыдык, Илнур исемле Башкортстан Республикасыннан бер дус егет белән бергә укыдык. Менә анарга повезло. Укырга керүе дә повезло, укыганда да повезло. Укып та бетерде, диплом да алды, кайтып китте Башкортстанга һәм сразу шул ук көнне эшкә дә керде. КАМАЗга водителем. Ну, ул аның белән генә чикләнми, әле мин концертлар да куям ди, гастрольләрдә дә йөрим ди, КАМАЗда да эшлим ди. Менә ул сөйли инде. Рифат, быел гастрольләргә чыгасыз икән, үзегезнең концертларыңа әзерлисең икән, залларыгыз тулы булсын, программагыз әйбәт булсын, ди. Рәхмәт, рәхмәт дим инде. Әле миңа да быел менә өр-яңа КАМАЗ бирделәр, ди. Мактана инде. Мин КАМАЗ турында сораша башладым да. Юк, КАМАЗ турында мактана дип уйлама, ди. Бер кызык хәл булды, телең сөяксез сөйләрсең сәхнәдән, ди. Мин кызыксына башладым инде, нәрсә булды дип. Авылда юллар бетте, ди, авылда юллар начар, ди. Районнан таш ташыйбыз, авылга юл салабыз, нормально булсын дип. Җәй көне, иртәнге сәгать алтыда эшкә кушалар, төнге уникегә кадәр эшләтәләр, ди. Эссе, кызу, тузан, чыдап булмый, менә КАМАЗда сикереп йөри-йөри, эчләр авыртып бетә, ди. Кичке сәгать уннар тирәсендә соңгы рейстан таш төядем дә авылга таба кайтып барам, ди. Районны килеп кенә чыктым да, ап-ак түбәтәй кигән, безнең татар бабае, мөселман бабасы кул күтәреп тора юл кырыенда, ди, кайтырга авылга. И, әҗер булыр, хәер булыр, дидем дә, бабайны утырттым да, бабай белән икәү кайтып барабыз авылга таба, ди. Асфальт юл бетте дә, авыл юлларына килеп кердек. КАМАЗ үзе дә сикертә торган машина бит инде. Авыл юллары чокыр-чакыр, ди, сикереп барабыз, ди. Минем авызда бер дә җүнле сүз юк икән, сүгенеп барам, ди, фәлән, тегеләй, болай. Бабай тыңлап барды-барды да миңа әйтә, ди, Улым, балакаем, ничә тонналы машина йөртәсең, үзең татар малае, мөселман бәндәсе, аятел-көрсиләргә кадәр элеп куйгансың, ә үзеңнең авызыңда күпме оятсыз, мәгънәсез сүз. Улым, болай килешми, матур сөйләш. Һәр эшеңне эшләр алдыннан Бисмилләһир-рахмәнир-рахим дип башласаң, Менә шу авыл юлларына, чокырларга килеп кергәч тә бисмилла сүзен ешрак кабатласаң, теләгән теләкләреңә дә ирешерсең, куйган максатларыңа да үрләрсең, дип әйтә, ди. Ну, инде олы кешегә хөрмәтем зур, дини бабайга тем более. Барабыз шулай авыл юлларыннан КАМАЗда бабай белән икәү, ди. Килеп кердек бер чокырга, ди, даң иттереп, бисмилләһир-рахманир-рахим дип. Бабай утырган, тыныч кына бара, ди. Барабыз, барабыз, икенче чокырга килеп төштек. Доңк иттереп, ди. Бисмилләһир-рахманир-рахим дип сузыбрак әйттем, ди. Бабай ишетте дә, амин, иншалла, менә бит, балакаем, менә сиңа да бит тәрбия генә кирәк шул, акыл керә шул, дип бара, ди. Бара торгач, өченче чокырга килеп тә кердек. Ал тәгәрмәч өзелеп алга китеп тә барды, ди. Борылдым да бабайга, Бисмилләһир-рахманир-рахим! Дип әйттем, ди. Теге тәгәрмәч әйләнеп барган җиреннән кинәт туктады да, кире әйләнеп килде дә КАМАЗның урынына кереп тә утырды. Теге бабай үзе дә сизмәстән, анаңны дип әйтә, ди. Булгандырмы? булмагандырмы, булды дип сөйли инде. Җыры да шуның турында. Кайтам дидем, кайтам дидем. Ник кайтмадың дигән. Вәгъдәләр биргән көнеңнән бер ел гына узмады. Әллә язмыш көлеп йөри, әллә юллар бормалы. Кайтам дидем, кайтам дидем, кайтам дидем, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язлары. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Тик озакка китмим дидең, китәмен дидең азга. Туйларны без синең белән ясарбыз дидең язга. Кайтам дидең, кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язлары. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Вәгъдәләр биргән көнеңнән бер ел гына узмады. Әллә язмыш көлеп йөри, әллә юллар бормалы. Кайтам дидең, кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язлары. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Кайтам дидем, кайтам дидем, кайтам дидем, кайтмадым. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язлары. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Кайтам дидең, кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Сине уйлап уза инде минем яшьлек язлары. Кайтам дидең, тик көт дидең, ә хәзергә иртәрәк. Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Соң булмасмы юлыбызга, куймаслармы киртәләр? Куймаслармы киртәләр? Алла рәхмәт. О, Рамил хәзрәт. Мәрҗани мулласы Рамил хәзрәт. Бик зур рәхмәт, Алла рәхмәтләре булсын. Сезнең хәер догада. Шулпан, рәхмәт, бик зур рәхмәт. О, депутат. Минем кулга карама, минем бүләк тегендә башта ук кертеп бирдем, яме? А то килүгә кулга карыйсың, син ияләнеп беткән. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Менә без Рифат белән ул Казанга килеп күчкәч, дип әйтик, күптәннән дуслар бергә. Аның гаиләсе белән, абыйлары белән дус булып яшибез. Бик яхшы егет. Мин үзем Питрәч ягыннан менә 10 еллап инде мәдәният өлкәсендә директор вазифасын башкарам. Минем эшләү дәверендә бердән-бер артист дип әйтик, зур итеп яшь талант, бер сезонга 2 тапкыр концерт биргән җегет. Чытыда бу, Чыты дигән авылда. Сезнең исемнән һәм үземнең исемнән сезгә рәхмәт дип бер кул чалдыгыз. Рәхмәт. Миннур, килгәнеңә рәхмәт. Тортын алып килдем, сәхнәгә алып тормыйм инде, тегендә кертеп куйдым ди. Бик зур рәхмәт. Миннур, сиңа календарь да биргән идем, әнинең малае. Кирәкме? Мә, бу әнинең малае бит. Әнинең малае дигәч кем ди? Кем булсын инде, мин? Әнинең малае кайсысы? Менә шушылай кайтам дидең, кайтам дидең, кайтмадың. Көтеп ята инде берәү, берсе кайтам дигәндә. Кайтам дигәч кайтырга. Менә кайту дигәннән быел бит инде, быел түгел инде, былтыр була, 2013 елда Казанга 167 илдән кунак кайтты. Ну, универсиаданы әйтәм инде, универсиадага кайттылар кунаклар, әйме. Менә берәрегез бардыгызмы универсиада карарга? Ошадымы? Ошады, әйме, бик матур булды, зурлап уздырдылар. Җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Менә Казанга Әтнә якын бит, Әтнә районы. Әтнәләр бармы монда? О, әтнәләр, әтнәләр бар икән. Әтнә районында концерт куйдык та, сорыйм. Универсиадага бардыгызмы? Дигәнем. Бардык, диләр барысы да. Ошадымы соң? Дигәнем. Алда бер апа утыра. Без бит, улым, җыештырырга бардык, ди. Тем гафу итегез. Мин чакырган диярсең. Чак менеп кыйнап төшмәде. Гафу итегез, бүтән сорамыйм. Менә И, әле бит әле теге кызык матур иттереп үтте инде, теге универсиада кертмиләр, чыгармыйлар дигәч, без инде куркып авылга кайтып киттек, ике атна рәхәтләнеп ял итербез дип, авылга да кайткан юк ие җәй буе, рәхәтләнеп ял итербез дип кайттык та. Минем әти белән әнинең күршесендә генә инде без яшәп киткән өйдә кырыйда гына ике туган абыйлар яши. Алар кызыклар инде, алар теге яшьләр дип яшь кеше дә түгел инде, Рафаэль абый белән Наил абый. Рафаэль абыйга 42 яшь, Наил абыйга 37 яшь. Алар инде авылдан чыкканнары юк. Алар инде шул русчалары минекеннән дә хуш инде аларның. Алар шул шәһәр күргәннәр түгел, районга елына бер тапкыр баралар инде, комиссия үтәргә. Алар әмәк белән әмәк шикелле, аларны күрергә кирәк. Алар берсе әйе дисә, икенчесе анардан кабатлап, әйе дип куя. Мин кайттым, ну, Әниләре эшли инде, бөтен йомышларын әниләре эшли. Йөгерә, әни тегене алып кайт, әни моны алып кайт дип кенә әйтәләр. Әниләре яшь әле, 74 яшьтә генә йөгерерлек. Шуңа күрә мин Казаннан кайткач инде болар миңа әйтәләр, Рифат, Казан, Казан дип мактанасыз, Казаныгызны күрсәткәнең дә юк, универсиада дисез, алып бар әле дигәч, мин боларны жәлләдем дә инде, универсиада күрсәтәм дип алып киттем Казанга, килеп кердек. Болак буйлап барабыз, болар нәкъ сабый балалар сыман инде. Машина тәрәзәсеннән карап баралар. Казанмы бу? Там Казан, бу Казан инде уже. Казанны күрсәтеп йөрдем, универсиада объектларына алып бардым, ашаттым, эчерттем, күрсәттем инде күзән, Казанны күрсәттем. Икенче көнне сорыйм, үзегез генә йөри аласызмы Казанда? Минем сезнең белән йөрергә вакыт юк, эшләр килеп чыкты дигән идем. Әз генә якты чырай күрсәтсәң, теге әллә кем булып китәләр инде. Рафаэль абый алга килеп басты да, А чё без Казанда йөрмәскә-то, а? А чё? А чё, а? Шулай сөйләшкәч, үзен русча сөйләшәм дип уйлый. Тәмам, ачу так ачу инде. Кая илтим дим. Синтер, Синтерга илт диләр. Икесен дә Синтерга илттем. Менә Синтер, менә Бауман, менә Камал театры, Кол Шәрифләр, Кремльләр, Курчак театры, Тинчурин театры. Карагыз, йөрегез, бөтен матурлык, хозурлык шушында дим инде. Болар инде мескенкәйләрем Казанны Бауманы дип уйлаганнар. 30 тапкыр туда-сюда, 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 ту. Җиде сәгать вакыт үткән. Ашыйсылары, эчәселәре килә. Кер бит инде шунда чәйханә дигән, чәй йорты дигән татар ашлары, татар кызлары эшли. Юк, боларга ул гына ярамый. Бауманны чыкканнар да, Пушкин урамы буенча икесе менеп киткәннәр өскә таба. Килеп кергәннәр иң кыйбатлы ресторанга. Икесенә бер рус теле юк. Официант кыз инде кертеп утырткан да меню тоттырган боларга. Болар меню карап утыралар икән. Һу, монда нәрсә генә юк. Аны бит көлеп утырырга түгел, аны бит заказ бирергә кирәк. Теге кыз килгән дә сораган, извините, что будете заказывать дип. Тегеләр инде, не, сеңелем, девушка, Вот эту страницу будем кушкануть. И вот отсюда что-нибудь возьмем. Теге кыз аңлаган инде, төртеп-төртеп күрсәткән әйберләрен китереп биргән, ашаганнар, эчкәннәр дә. Наил абый тизрәк ашый инде, ашаган эчкән дә урамга тартырга чыгып киткән. Скоростнойрак. Ул бер тапкыр өйләнеп караган, шуннан скорость көчәеп калды. Рафаэль абый мескенкәем чәй эчеп калган бер үзе. Хәерчегә җил каршы. Официант кыз килгән дә сораган Рафаэль абыйдан, Извините, вы наелисьмы дигән. Рафаэль абый сикереп торган да, Нет, сеңелем, я не наелись, я Рафаэлис дип әйттем, ди. Таныша дип уйлаган. Һәм ашап туйдыгызмы дип сораган. Шулай сораган шул дип үпкәләп ачуланып кайтып киттеләр Казаныгызда. Бер җүнле рәтле башлы татарча аңлый торган кеше юк дип. Мин инде бу хәлләрдән соң көлештек, шаярыштык та, уйлаштык та, кара әле мин әйтәм, менә шушындый чын уңган булган, тырыш, самими, бер гөнаһсыз дип саналган инде авыл малайларына багышлап бер җыр яздырып карыйк әле дип мөрәҗәгать иттем Әлфрид абыйга. Көе буенча инде сүзләрен Эльмира Җәлилова язып бирде. Нинди генә шәхесне алсак та, нинди генә даһины алсак та, җырчыларны, биючеләрне, композиторларны алсак та, алар барысы да авылдан чыккан авыл шәхесләре, авыл даһилары. Менә үз тырышлыклары белән, үз булдыклыклары белән шундый зур үр яулаган шәхесләребезгә багышлап та җырлыйсы килә инде бу җырны. Драматургмы ул, кем булса да, барысы да, барыбызга, язучымы, кайсыбызга да багышлана торган җыр инде ул, авыл малайларына багышлана күпчелек инде. Үзебезнекен бирмәдек, ятныкына тимәдек, беркайчан сер бирмәдек, диеп язган Эльмира Җәлилова сүзләре. Әлфрид абый Якшимбетов көе. Тыңлап карагыз әле. Туган якның бала чагын сагынмый тормый кеше. Күктәге ай әни салган түгәрәк ипи төсле. Үзебезнекен бирмәде, ятныкына тимәде. Без бит авыл малайлары, беркайчан сер бирмәде. Беркайчан сер бирмәде. Үзебезнекен бирмәде, ятныкына тимәде. Без бит авыл малайлары, беркайчан сер бирмәде. Беркайчан сер бирмәде. Эй, эй. Күрдең? Характер. Шәһәр кызы. Акча, акча кирәк. Борын юеш дип тормадык, атка атлана идек. Елар чакта да чыдадык, сер бирмәс өчен көлдек. Үзебезнекен бирмәдек, ятныкына тимәдек. Без бит авыл малайлары, беркайчан сер бирмәдек. Беркайчан сер бирмәдек. Бәтәч. Бу точно, бу кайсы авылдан? Бу безнең авылныкы түгел? Нишли? Алла! Бу белеп кыланамы? Алла! Өшетмәде салкын кышлар, язның пар сулары да. Җылы җәйләр үтә иде, авыл басуларында. Үзебезнекен бирмәде, ятныкына тимәде. Без бит авыл малайлары, беркайчан сер бирмәдек. Беркайчан сер бирмәдек. Үзебезнекен бирмәдек, ятныкына тимәдек. Без бит авыл малайлары, беркайчан сер бирмәдек. Беркайчан сер бирмәдек. Без бит авыл малайлары, беркайчан сер бирмәдек. Беркайчан сер бирмәдек. Беркайчан сер бирмәдек. Рифат Зарипов. Бик зур рәхмәт. Алла рәхмәтләре булсын. Алла рәхмәтләре. Бу бии торган малай чыкты да эпилепсиясе тотты да ахрысы. Биергә дип чыккан ди. Булдыра, молодцы. Аһа, тагын расшифров. Рифат, интекмә, фуражкаңны алып ташла дигән. Әтәйне, әтәйнеке бит. Яхшы түгел, ачулана. Бер нәрсә әтинеке булырга тиеш бит инде. Менә менә инде салсаң да, салмасаң да саклар нәрсә юк. Менә каян гына булсак та, авыл малайларымы без, шәһәр малайларымы, шәһәр кызларымы, егетләреме, безнең барыбызның да, бөтен татарның да теләге, нияте бердер дип уйлыйм инде мин, һәммәбезнең дә. Ләкин шулай булсын иде дип уйлыйм. Менә мин инде бик зур рәхмәтлемен. Беренчедән, Аллаһ Тәгаләгә менә шундый мине язмышта шушындый юлларга китереп чыгарган өчен, ярдәменнән ташламаган өчен, рәхмәтеннән аермаган өчен. Икенчедән, бик зур рәхмәт әтием белән әниемә, алар булмаса мин булмаган булыр идем. Өченчедән инде шулай ук әйтәсе килә, Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетында укыткан укытучыларыма, шәхесләремә, остазларыма, барысына да бик зур рәхмәт. Аеруча Салават Зәкиевичка бик зур рәхмәт. Ул миңа Казанда әти дә булды, әни дә булды, үзенең тугры, дөрес сүзләре белән ярдәм итте. Һәм инде безне, мине тиз арада, ничә ай эчендә генә Сезне белән таныштырган зәңгәр экраннар, телевизорлар, Яңа гасыр телерадиокомпаниясенә бик зур рәхмәтемне җиткерәсе килә. Һәм инде шулай ук Миләүшә Ләбивнага һәм шушы концертны оештырырга ярдәм иткән Балакаем, куркма, әйдә, куябыз, бөтенесе дә шулай башлаган инде, әйдә, алабыз да эшлибез, диеп, рус әйтмешли, уверенный сүзләрен күңелгә үтәрлек иттереп җиткергән филармония залы директоры Кадыйм Назыровичка бик зур рәхмәт. Барысына да хөрмәт итеп, яратып килгән тамашачыларга, туганнарга, дусларга һәммәгезгә дә чын күңелдән ихлас йөрәгемнән рәхмәтемне белгертәм. Һәм иң зур рәхмәт инде ул сез, тамашачылар. Сез булмасагыз, безнең эшләү беркемгә дә, бернәрсәгә дә кирәк түгел. Алланың рәхмәте булсын сезгә. Һәрберебезнең дә инде, әлбәттә, йөрәге белән, күңеле, җаны, тәне белән тели торган һәммәбез дә үзебезнең теләкләребез бар. Менә шушы яңа ат елына, ундүртенче елга аяк бастык. Шушы яңа елларда теләгән теләкләребезгә ирешеп, куйган максатларыбызга үрләп, бәла-казалар күрмичә, хәвеф-хәтәрләргә очрамыйча, җан тынычлыгы белән, күңел байлыгы белән, менә Аяк-кулларыбыз сызлаусыз булып, әти-әниләребез, туганнарыбыз, дусларыбыз, якыннарыбыз белән бергә, балаларыбыз белән чөкердәшеп, гөрелдәшеп, шатланышып, мактанышып, җырлап, биеп, уйнап-көлеп яшисе көннәребез алда булсын иде дип әйтәсе килә. Күргән кайгы-хәсрәтләребез соңгылары булып, алда безне тагы да матур, тагы да күңелле, тагы да бәхетле яшисе көннәребез алда булсын иде. Менә хәзер шушында утырган тамашачыларыбызның да, һәммәбезнең дә Аллаһ Тәгаләдән өзелеп-өзелеп сорый торган, күңелебез, җаныбыз, тәнебез белән сорый торган теләкләребез бардыр. Менә шул теләкләребезне фәрештәләр ишетеп, күкләргә алып менеп, Аллаһ Тәгаләдән дә Амин! дип кенә әйттерсәләр ярар. Һәммәбезгә дә саулык, сәламәтлек телим, исәнлек телим. Менә шундый шатлыклы мизгелләрдә генә очрашырга насыйп булсын һәммәбезгә дә. Һәм шушы матур сүзләргә бәйләп, яшик әле сөенеп шушы якты матур дөньяларга, кайгы-хәсрәтләр күрмичә, Беркемне дә рәнҗетмичә. Шулай ук Рөстәм абый Законов иҗат иткән җыр Альфред абый Якшимбетов көе. Ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Ходаемның язмышымның бүләге Гомерлеккә сөйгән ярым ышанычлы терәгем Сулмасын сөю гөлебез сагыш җилләре тимәсен Ятлар сүзе кермәсен Сулмасын сөю гөлебез сагыш җилләре тимәсен Ятлар сүзе кермәсен Рөстәм абый Законов, сезгә бик зур рәхмәт. Рөстәм абый Закиров утыра. Татарстанның халык артисты, рәхмәт, Рөстәм абый. Кәйләр матур үтә, парлашып торсаң гына. Сүрелми сөю ялкыны, яратып торсаң гына. Тормыш юллары катлаулы, авыр шартларны җиңәргә, бергә булыйк гомергә. Тормыш юллары катлаулы, авыр шартларны җиңәргә, бергә булыйк гомергә. Бергә булыйк гомергә. Казан, рәхмәт! Булыйк гомергә.